Гариф Ахунов. Шикләвек төше. Повесть. Гөлчәчәк Хафизова укый. Беренче бүлек. Мин аңардан гел айырылам дип яшәдем. Мин ул хакта бер кайчанда бер генә кешегә дә сөйләмәм дигән идем. Ләкин еллар үтеп, тормыш тәҗрибәм арткач, сөйләргә булдым. Чөнки ул кешеләргә кирәк. Мин Казанның Яңа бистәсендә туып үстем. Безнең алты почмаклап салынган зур өебез, бистәгә дан тоткан алма бакчабыз бар иде. Сугыш елларында да мин әллә ни авырлык күрмәдем. Өстем бөтен, тамагым тук булды. Әтием меховойда тире иләүче булып эшли. Әнием фабрика ашханәсендә аш өләшеп тора иде. Әни кичләрен ашханәдән түбәләмә 2 чиләк төяп, бәрәңге кабыгы, кәбестә калдыклары алып кайтып, сыер асрый. Әти меховойдан яшереп кенә алып чыккан тире курамаларыннан пальто якасы, бүрек ише әйберләр тегеп, аларны таныш-белешләр аркылы талчукта саттыра иде. Ипи кытлыгы күрмәдек. Ситсы мазарны чират торып алган булмады. Үзебез кайчандыр авылдан килгән булсак та, әти авылларны бик өнәп бетерми, фатирга кертми. Ипинең һәр телеме үлчәүле чакта аның авыл өйрен туйдырып ятарга бер дә исәбе юк иде. Аның дуслары булмады диярлек. Мин аларның бердән-бер баласы булып, күрше кызларыннан матуррак киенеп, ачлыкның ни икәнен дә белми үстем. Халик белән танышкан чакта миңа 19 яшь иде. Кай вакыт кичләрен чәй янында үзләре генә калгач, әтинең әнигә: "Кулдан узатырга кирәк, бозыла торган товарның үз юлында булуы яхшы" дигән сүзләрен ишетә башладым. Алар мине әти кул астында эшләүче Гапсамат исемле төпле акыллы, тапканын әрәм-шәрәм итми торган, өстәвенә читтән бер сандык мал да төяп кайткан бистә егетенә кияүгә бирмәкче булдылар. Егет безгә килеп утырды. Әти белән әни аның әле артына, әле алдына төшеп, өрмәгән җиргә генә утыртмадылар. Табынга мине дә чакырдылар. Әлеге Гапсамат буйга тәбәнәк кенә булса да, гәүдәгә нык иде. Ул миңа кыска бармаклы каты кулын биреп күреште. Ара-тирә генә сүз башлаштырып, гел әтигә төбәлеп утырды. Мин чәй ясап тордым. Ул миңа ошамады дип кенә әйтсәм, дөрес булмас. Гапсамат минем күңелемә шом салды. Кыска бармаклары белән чәй тәлинкәсен нык кына эләктереп, шыпырдатып чәй эчкән чагында: "Алай дигән. Так. Тормышны таза киләгән син, Гайбау абзый" дип, бер-ике сүз әйтеп куйгач, өйгә авыр тынлык иңә иде. Әти кунак мазар килгән чакта сандык төбеннән алып кия торган укалы кара түбәтәен арткарак чигереп, тегәрҗеп юанлыгы гына калдырып кырган кара мыегын, очлы кара сакалын бирчәйгән бармаклары белән сыпыргалап сүз башлады. "Халыкның хикмәтле сүзен беләсең инде син, Гапсамат. Салам ялгыз казыкка түгел, парлы казыкка эләгеп кала ди халык. Әдәм баласының үз вакытында казыгын какканы, үз куышын кырганы мәслихәт." Мин шунда кинәт эшләрнең кая барганын төшенеп алдым. Юкса моңарчы Гапсамат өйгә кереп тормый, куенына тыгып килгән тире ярыны әтигә өй алдында гына биреп китә. Аларында шыпырт кына сөйләшә торганнар иде. "Казыкны нык итеп кагарга ният бар, Гайбау абзый. Син тәҗрибәле кеше, дөньяның җайын беләсең. Кулдан килгәнне булышкалап торсаң,
диде Гапсамат һәм шынаягын каплап куйды. Әни бик өтәләнеп кыстаса да, ул бүтәнчә ишмәде. Зур кара күзләрен тутырып миңа бер карады да, аннан күзен кыса төшебрәк, сөзеп кенә тагын бер карап алгач, китәргә ашыга башлады. Шыланга чыккач, мин аның әти белән кызу-кызу сөйләшкәнен ишетеп тордым. Күңелемдәге шом тагын да артты. Әтинең сүзне өзеп сөйләшә торган гадәтен белгәнгә күрә, бүген булмаса иртәгә парлы казык турында яңадан сүз кузгатачагын көтеп йөри башладым. Минем күңелемдә икенче бер егет. Безнең күршебездә фатир торучы Халик урын алганын алар белми иде әле. Халик Гапсаматның капма каршысы. Озын буйлы, җете зәңгәр күзле, гәүдәсенә сыланып, аны аеруча зифа итеп күрсәткән яшькелт френч киеп, лейтенант погоннары тагып йөрүче офицер. Яшькә дә ул Гапсаматтан күпкә яшь. Күрше Хәйерниса түтәйләренең урыс капкасыннан ялт итеп килеп чыга да, минем дә киянтәшилә күтәреп капкадан килеп чыкканымны үтә сокланып каршы ала. Исәнме күрше? Суга барасыңмыни дип, бик тә үз иткән ягымлы тавыш белән дәшеп кала. Суга барам шул, дим мин дулкынланып. Аның белән якын булуымнан каушап, һәм шул ук вакытта җанымда әйтеп бетергесез рәхәт бер тынычлык тоеп, үз юлыма китеп барам. Җилкәм белән тоям. Ул мине чаттан борылганчы озатып кала. Безнең әле ялгыз калып сөйләшкәнебез дә юк. Аның мине якын күрүен күңелем белән сизсәм дә, кем соң моның сөйгәне булыр икән дип уйлыйм. Шул билгесез кыздан хәтта көнләшә үк башлый идем. Гапсамат безгә килеп киткән көнне мин күкрәк турымда нәрсәнеңдер бик авырттырып, сыкрап торуын сиздем. Зарыгып, тилмереп, кич җиткәнне көттем. Шуландагы кисмәккә дә, бакчадагы кисмәккә дә тутырып су китердем, ләкин ул көнне миңа Халик очрамады. Мин көне буе пошыргаланып, әледән әле ян тәрәзәгә килеп, аның эштән кайтканын көтеп утырдым. Ул кайтмады. Өстен иске чүпрәк белән кысып бәйләгән зур гына ике чиләк күтәреп әни кайтты. Кухня ягында бәрәңге кабыкларын юып пешерергә куйды. Аның көн сайын гадәтләнгән бу эшенә мин булыша торган идем. Бүген никтер булышасым килмәде. Кухня ягына күңел булгаткыч әчкелтем бәрәңге кабыгы исе таралгач, кәефем бөтенләй кырылды. Әти эштән кайтып, такта сарайда эш киемнәрен салып керде. Гөлбәштә озаклап юынды. Кич кырын булса да сакал-мыегын кырып кайнашты. Сандыктан уккалы кара түбәтәен эзли башлагач, мин тагын Гапсамат киләм икәнни дип борчылып, почмак якта утырдым. Юк, бәхетем, килмәде Гапсамат. Ләкин әни табынны кунак килгәндәге төсле итеп әзерләде. Бер йомарлам базар майы, бавырсак, кәрәзле бал куйды. Мине бик яктырып чәй янына чакырдылар. Чыктым. Сүзсез генә чәй иштек. Әти сакалын чиметкәләп, тамак кыргалап утырды. Мин аның миңа әйтер сүзе барлыгына төшендем. Бираздан ул өй алдына чыгып китеп, бер тиенчек күтәреп керде. Аны ашыкмый гына чиште, биек итеп күпертеп җыйган тимер караватка минем урын җирләрем өстенә йылкылдап торган чытыр ак атлас чыгарып салды. Казымыр кыя, кил әле монда. Ошыймы бу сиңа, диде. Ошый, дидем. Хәтерләрен калдырмас өчен әйттем. Атласта кайгым юк иде. Бигрәкләр дә матур инде. Каян алдың бу хәтле затлы әйберне, диде әни, әтигә куштанланып. Гапсамат табып китерде. 2 бәясен бирсәм бирдем, ди. Әмма ләкин малны кулдан ычкындырмадым, ди. Әти атласны озынчага сузып, минем буема салып карады.
Әлләләлә, дип тел шартлатты. Тик минем сөмсүрләрем коела башлаганны күреп, яңадан шилтәр япма өстенә илтеп куйды. Нәкъ шул мәлне ишек шакыдылар. Әтиләр аны моны әйтергә өлгергәнче, ишек ачылып китте дә безгә милиция киеменнән Халик килеп керде. Әнинең йөзе көл кебек агарды. Әти ашыгып, атласны яшерергә маташа башлады. Мин кулларымны кушырып, карават буенда басып калдым. Гафу итегез, диде Халик тотлыгыбрак сүз башлады. Уңайсыз булса да керергә туры килде. Хәер-ниса карчыкның капка курасы аварга җиткән. Тол карчык үзе берни дә булдыра алмый, шуларны турлап куярмын дигән идем. Гыйбадулла абзыйның кораллары булмый калмас дидем. Балта белән тигезләгеч кенә биреп торгызчы. Әтинең каушавы йөзенә үк чыккан иде. Ул бер кавым зиһенен җыя алмый торгач, хәзер табабыз аны, диде. Балтасы лапаста инде аның, тигезләгечен каяк куйган имсең әле. Менә син тамаша кара инде. Хәтер диген инде шуны да. Мин Камал, эй, кызым Рукыя, син белмисеңме? Табып кына бирче булмаса. Эй, туктале, кем, шибәр егет, исемеңне белмим. Табынга рәхим итәриң. Халик йомшак кына рәхмәт әйтеп, борчуы өчен тагын бер мәртәбә гафу үтенеп, ишектән чыкты. Мин дә тигезләгечне табу сылтавы белән аның артыннан чыктым. Такта сарайдан әтинең эш кораллары яткан шкафтан тигезләгечне эзләп таптык. Халик каушый төшеп кулымнан җиңелчә генә тотты да: Рукыя, мин синең белән очрашыр идем, диде. Кайда? Дидем ашыгып. Милиция идарәсендә. Син ни сөйлисең? Нишләп мин анда барып йөрим? Минем хакта ни уйламаслар? Кайдасың алайса? Тукай киносы янында. Кайчан? Иртәгә, көндезге 12-дә. Ярай. Ул елә төшеп, сарайның тәбәнәк капкасыннан чыгып китте. Мин тәнем буйлап йөгергән калтырауны басар өчен бер кавым сарай буенда торырга мәҗбүр булдым. Рукыя, кайда син? Дип, әни ишектән башын тыгып дәшкәч кенә өйгә кердем. Әтинең миңа ак атлас күрсәткәндәге дәрте сүнгән иде инде. Миңа таба бер генә күтәрелеп карады да: Син алай бик чәчрәп чыгарга кирәкмәс ие. Яратмыйм шул милиция халкын. Балта дигән була. Берәрсе чагып, иснәнеп йөрү түгел микән? Диде. Минем бу сүзләргә хәтерем калды. Дәшмәдем. Икенче көнне сәгать 12 җиткәнне көч хәл белән көтеп алдым да свиданиягә киттем. Әти белән әни эштә иде әле. Халик анда иде инде. Кинотеатр янына җыелган халык арасында сәгатенә караштыргалап арлы-бирле йөреп тора иде. Мине күрүгә ашыгып кына яныма килде. Рөхсәт сорап култыклады. Без каршыдагы бакчага кереп утырдык. Я, ярар. Мин бу сүзне кайчанда булса әйтергә тиеш инде, дип, йомшак кына әйтеп кулларымнан алды. Мин яшь кеше түгел, сугышта йөреп кайттым. 2 мәртәбә яраландым. Акны ак дип, караны кара дип таный беләм. Сугышка кадәр елгачылар техникумына кергән идем. Соңгы курсыннан китеп бардым. Артиллерист. Менә Казанга кайттым. Әти үлде, әни исән. Сеңлем бар, укый. Минем белән яшиләр. Сез миңа буларны нигә сөйлисез? Дидем. Ул гаҗәпләнде. Борын очы тирләп чыкты. Кулларымны кинәт җибәрде дә моңсуланып калды. Аннары әкрен генә гафу үтенгән тавыш белән әйтте: Синнән башка көн юк миңа, Рукыя. Мин сиңа гашыйкмын, диде. Гүя өстеннән тау төшкәндәй,
көрсініп қойды. Аның шундый гадилеге, мин газапланып йөргән тойгыны туп-туры әйтеп бирә алуы мине таң калдырды. Хәтта каушатып җибәрде. Әле күпмедер бергә йөргәч, бер-беребезне ныклап белгәч, ягъни мине зур хискә әзерләгәч әйткән булса, мин дә бәлки аңа инде ул безнең күршегә килеп тора башлагач ук күзем төшкәнне, аны күрү үзем өчен бәхет икәнлеген әйтеп бирә алыр идем. Бигрәк кисәк булды шул бу. Мин аңа: "Ә сез нигә милицияга кирдегез?" дип кенә әйтә алдым. "Тәртип урнаштырыр өчен", диде ул өзеп кенә. Тәртип урнаштыру минем әтиләрем көткән дөньяга да бәйле иде. Ул дөнья мине бәхетле итә, гамьсез итә иде. Кинәт мин Халикның әтиләрне кулга алуын, җавапка тарттыруын күз алдыма китердем. Күземне камаштырып, ак атлас чагылып китте. Минем өчен изаланып йөргән әтием кызганыч булып тоелды. Иркә бала булып үсүем, тормыш чорында да авырлык күрмәвем, алты пушмаклы таза йортта, мул тормышта яшәүебез өскә калыкты. Юк, мин милицияга кияүгә чыкмыйм, дидем. Халик күзгә күренеп үзгәрде. Аның озынча ак йөзенә, очкын чәчеп торган зәңгәр күзләренә рәнҗү бәреп чыкты. Ул хәрбиләрчә түгел, нык хәрәкәт белән урыныннан торды да ике генә сүз әйтте. "Гафу итегез. Ялгышканмын." Саубуллашмыйча да китеп барды. Горур кеше иде ул Халик. Мин моны ул чакта әле аңлап та җиткермәдем. Аның шулай кискен кылануына аптырап, свиданиягә чыгуыма гарьләнеп кайтып киттем. Әтиләр өчен бу бик тә кулай булып чыкты. Милиционер Халик безгә керүдән туктады. Мин аны суга барган чакларымда да очратмас булдым. Минем бәхеткә Гапсамат торып калды. Шулай булмыйча соң, үз бәхетемне үзем җимердем бит. Эшләр чынга китте. Гапсамат безгә көн аралаш килә. Әтиләр хәзер мине Гапсаматка кияүгә бирергә әзерлиләр. Әни ашханәдән көн сайын алып кайткан бәрәңге кабыгын пешереп, минем туйыма тана симертә. Әти бирнәгә дип затлы мехтан тун тектерергә бирде. Гапсаматның күңелендә тирән тойгы булуына шикләнә идем мин. Аңар мөгаен кайната буласы кешеләрнең таза хәлле булуы гына ошыйдыр. Чөнки ул безгә килгән сайын көл дөнья көтү турында сөйләшә. Әтинең авызына кереп, үзенә кирәкле акыллы сүзне генә йотып утыра иде. Гапсамат аракы эчми. Минем әти дә шешә белән дус түгел. Мин тик бер генә мәртәбә аларның мәҗлес корып утырганнарын күрдем. Эчми ишкәнгәме, Гапсамат кызган иде. «Эх, бабай!» дип, әтигә тарсын мин итми кияү булып дәшеп, мине балма ишендә генә йөздерәчәген әйтте. Әшнәләре аны хуплап тордылар. Утыра торгач Гапсамат: «Казгансаң маллар табыла, йөрәккә кан савыла!» дип җырлап та җибәрде. Тавышы аның куе, матур тавыш.
Тик ул җырның тәмендә, моңында аңламый иде бугай. Бистә егетләре кебек тавышын чамадан тыш калтыратып җырлый иде. Әшнәләреннән берсе Гапсаматтан да уздырып җибәрде. Ну, ахири, шикләүкле имән ава инде өстеңә. Бәхетле йолдыз астында тугансың икән чукынмыш дип, йодрыгы белән тегенең күкрәгенә төртеп алды. Мин мондый ачыктан-ачык әрсезлектән йөземне шытып чыгып киттем. Егетләрнең арттырып җибәрүләрен әти дә сизде бугай. Ул мәҗлес халкын алма бакчасын карап керергә чакырды. Минем дәшми-тынмый йөрүемне әтиләр ризалык билгесе дип аңладылар ахрысы. Минем белән шул хакта бер көнне кичен чәй эчеп утырганда чынлап торып сөйләштеләр. Кызым, диде әти, яшең дә җиткән, кием салымың да җитәрлек. Үзебез исән чакта әйбәт урынга биреп калырга ниятләп торабыз. Кыз бала гомер буе ата-ана йортын саклап утырмас. Әмма ләкин синең ризалыгыңнан башка ул дәү эшне эшләп булмый. Кемгә? Дидем. Халик кебек сүзне өзеп сөйләшәсем килде. Күзең суқыр түгел, күреп торасың. Сәмигулла абзый малае, Гапсамат, синең өчен жан атып йөри. Нәсел-нәсәпләре дә илкен алдында хур итә торганнардан түгел, эчеп исереп кеше көлдергәннәре юк. Нәселләрендә катын белән шаяручылар да күренми, Аллага шөкер. Әллә мәйтәм, озын-озакка сузмыйча, тәвәккәлләп, туеңны итеп алабызмы? Мин байтак вакыт дәшми утырдым. Әтигә кушылып, әни дә Гапсаматны мактады. Мал таба торган җегет, малның кадерен белә торган җегет, түкми, чәчми, әрәм-шәрәм итми, кулында менә дигән һөнәре дә бар диде. Күңелемдә кытырынып кире тойгы уянды. Халикка өзеп әйткәнне, нигә дип әле мин Гапсаматка да өзеп әйтмәскә тиеш? Өзеп әйтсәм, әтиләр бердән-бер кызларын теләмәгән кешегә биреп, гомер буе аның каргышын алып яшәргә теләрләрмени? Юк, әти, көчләмәгез мине. Яратмыйм мин Гапсаматны, дидем. Әй, менә терәк. Әйтте бу, диде әти. Кем генә соң яраткан кешесенә кияүгә чыга? Тора бара яратасың аны? Моңарчы, кызым, Алланың биргәненә шөкер, безнең сүздән чыкканың юк ие. Анысына рәхмәттән башка сүзебез юк. Әмма ләкин соңгы сүзең белән рәнҗетәсең син безне. Кай җире кемнән ким Гапсаматның? Буесыны бар, тазалыгы бар. Ай, балам, бу заманда сугыштан соң ышанып биткән бер вакытта Гапсамат кебек алтын җегетне кулдан ычкындыру мин сиңа әйтим, исәрлек. Заманасы да бит аның сайлана торган замана түгел. Сугыштан кайтканы гарип гырабә, сугыш вакытында буй җиткәне ширле-ширләшкә. Әтинең кычкырмый-бакырмый гына аңлатырга теләве күңелемне йомшартып җибәрде. Каты бәрләсем килмәде. Юк, әти, ирексезләмәгез. Мин әле укырга телим, дидем. Кайда? Кем булырга? Диде әти. Ул минем дәшми торуымны күреп, бик тә үз иткән, кешелекле тавыш белән үгетләргә кереште. Без сиңа, балам, изгелектән бүтән берни дә теләмибез. Әмма ләкин кисәтеп куям. Караны. Соңыннан үкенерлек булмасын. Сәмигулла абзый малайына кызның менә дигәннәре табылыр.
Әтиләр мине бүтән кыстамады. Тик аларның дөньяда гамнәре дә калмагандай булды. Әни өйне гөл кебек итеп тоту гадәтен ташлады. Әти бер-ике тапкыр кызмача кайтты. Безнең җитешле түгәрәк тормышның куя бер ягы кителеп төште. Әтиләр әллә ничек кызганыч. Әллә Гапсаматка кияүгә чыгаргамы? Ялгыз өйдә япа-ялгызым үскәнгә, әлегә бер җирдә дә төпләнеп эшләмәгәнгә, минем таныш егетләрем юк, укуны да мин сылтау итеп кенә әйттем. Укымаган кеше дә үлми. Әнә бит, әни укымышлы кеше сайлап тормаган, тоткан да 4 класс белемле әтигә кияүгә чыккан. Нәрсәсе начар? Эшен дә эшли әти, тормышын да алып бара. Кеше арасында хур булып торганы юк. Халик, мин кырт кисеп сөйләшкәннән соң безнең күршедән күчеп үк китте. Ул миңа бүтән әйләнеп тә карамаячак. Бер көнне өйләрне җыештырып, урын җирләремне тагын бер мәртәбә кабартып җыйгач, шул уйларым белән мин герәүләнеп, путаллы зур көзге алдына килеп бастым. Миңа хәзер 20 тулып килә. Яшьлегем үтеп бара түгелме? Минем әле йөзләрем алсу, күзләрем сөрмәле, буй-сынымның тал чыбыгыдай зифа чагы. Нигә миңа Гапсаматның иркә хатыны булып, йорт биләүче акыллы хуҗа бикәсе булып яшәмәскә? Тагын 4-5 ел торсам, яшьтәш егетләрем өйләнеп бетәчәк, мин сазаган кыз булып утырып калачакмын. Миңа үземнән дә бигрәк, минем кайгымнан бетерешеп, гомер буена рәнҗеп яшәячәк әтиләрем кызганыч тоелды. Чыннан да, Гапсаматның кай төше кемнән ким? Кулында һөнәре бар, мал кадерен белә торган холкы бар. Ярый, дөрфарак та булсын ди, юнылмаган бүкән булсын ди. Аннан кемгә зыян? Ир баш, хатын муен дигән сүз дә бар бит әле. Муен борылмаса, баш борыла алмый. Мин 10 класс укыган кыз Гапсаматны тәрбияли алмаммыни? Аны дырфа кыланышларыннан арындыра алмаммыни? Гапсаматта булмаганны бар итеп күрергә, аны матур һәм нечкә күңеллерәк итеп күз алдына китерергә тырышып яши башладым. Хыялым эшкә җигелде. Уйларымны әти-әнигә әйтмәдем әле. Шулай да бер көнне әти Гапсаматларга өй туена барырга кирәклекне әйткәч, карышмадым. Матура күлмәгемне, бәйрәмгә генә кия торган Кытай туфлиемне сандыктан алгач, әтинең чырае яктырды. Ул ничектер сүзчәнләнеп китеп, кием салымыңны кызганма, бетсә тагын алырбыз дип әйтеп куйды. Ишебез дә өф итеп кенә киенеп, өй котларга барып кайттык. Бу бару минем күңелемне тагын да Гапсамат ягына аудара төшкәндәй булды. Ул өстенә буйлы ак күлмәк, кара бастон костюм, аягына ул чорда бистә егетләр өчен бик модалы булган, балтырлары кайтарылып куелган күн аслы ак фетр кигән иде. Аның чүкештәй нык гәүдәсе, ташып торган кара тутлы алсу йөзе бу юлы миңа хәтта чибәр дә булып күренде. Ыркыя туташ дип, Гыйба абзый мен Камал түти дип аяк өсте торып безне сыйлаулары, аракы мазарны да әти белән икесе безгә күрсәтми, пучмак якта гына төшереп керүләре минем күңелемә гел менә хуш килде. Мин дә тырыштым. Дәшкән чакта ягымлы итеп, бераз гына назланып, үз кадеремне үзем белеп дәштем. Тыйгыларым кузгалганга алсуланып киткән йөзем, зур путаллы көзге минем каршымда иде. Мәҗлес халкына бик тә ошап куйды булса кирәк. Ул көнне мин мәҗлеснең күз өстендәге кашы булдым. Бу минем тәкәббер горурлыгымны, үз-үземне яратуымны арттырды. Һәм шул кич минем язмышымның борылып китәчәгенә сәбәпче дә булды. Әтиләр Гапсамат турында кабат сүз кузгаткач, әллә ни назландырып тормадым. Ике өйдә дә туй әзерлеге башланды.
Бәйрәмчә аш-су, табак-табак бавырсак, шәкшәк, кош тел әзерләдек. Әллә ничә төрле паштет пешердек, идәннәрне кырып юдык, келәмнәрне кагып белдек, синкаланган челтәрләр тәрәзәләргә ям биреп өйгә бәйрәм төсе кертте. Ишек алларын кат-кат себердек. Кунакларның караватта гына сыймаганын йоклатырга дип, әти тапчаннар ясады. Юрган матрасларны март кояшында җилләтеп тузаннарын кагып керттек. Булачак туй мәшәкате әни белән икебезгә бер атнага җитте. Әти дә отпускысын шушы вакытка туры китереп алды. Мин моңарчы күреп карамаган өр-яңа тормышка әзерләнеп, төннәрен хәвефләнеп яшәдем. Йокым качты. Моны әни бик тиз сизеп алды. Ул төнге сәгать 2-ләр тирәсендә минем яныма чыга, ак мендәргә сибелеп киткән чәчләремне сыйпап, бер кавым янымда утырып тора. Тик сүз катмый. Сүз катудан ул ничектер уңайсызлана һәм мин тагын да күбрәк борчуга төшмәсен дип, аналарга гына хас булган бер сизгерлек белән минем алгы көнемне кайгырта иде. Мин йоклый алмый ятам. Тәрәзәдән бәс сарган алмагач ботаклары күренә. Ә күк йөзендә бәсле ботаклар арасыннан зәңгәр су йолдызлар тетрәнеп яна. Алар бер кабынып, бер сүнеп торалар. Я бик якын, я хыял җитмәс, ерак булып тоелалар. Туйга 2-3 көн генә калгач, кодалар килеп, туй хәстәренең ничек барганын белешеп киттеләр. Күп сөйләшмәделәр. Гапсаматның әнисе минем әни кебек йомшак күңелле, йомыкый гына бер карчык икән. Алар әни белән яшереп кенә бер елашып талдылар. Мин инде бер кемнән дә бәйсез кыз чакларымның үтеп барганын, тиздән миңа килен булып, кеше йортында хезмәт итәргә туры киләчәген аңлап, яшьлегем белән аерылышу тойгысыннан күңелем тулып, төнне елап үткәрдем. Әни 2 мәртәбә яныма килеп, башымнан, ак мендәргә таралган кара чәчләремнән сыйпап китте. Ләкин көтмәгәндә безнең гаилә өчен бик күңелсез хәбәр килеп әйттеләр. Иртәгә туй дигән көнне Гапсаматның әнисе килде. Самавырга барып тотынган әнине туктатып, шыпырт кына әйтте. Ашыкмый тор әле, мин Камал чәй куярга. Өйдәгеләргә әйтмәенчә генә киткән идем. Эшләрнең көйе китеп тора бит әле, диде яулык чите белән күзләрен сөрткәләп алды. Ай Аллам, ни булды тагын дип, әни булачак кодагые өчен хафалана башлады. Габделсаматымны алып киттеләр. Китсәне. Кая? Милицияга алып киттеләр. Кичә генә төнне 2 милиция килде. Ак өебезнең ишегенә йозак салдылар. Өй янына берәүне бер китермәскә куштылар. Эй, Кодагый, ниләр генә булыр икән ул балакаема? Әллә Михавайдан берәр нәрсә алып чыкканыема? Эй,
әйтмә инде мин, Камал. Нәфсе дигәннәре шайтан бит. Туй расходларына булыр дип кара күл тире алган. Аны күлмәк эченнән урап кигән. Вахтычы карт яңа себерке тентегән булып кыланып милиция чакырткан. Тиресен ие белән алып киткәннәр. Бүген пүнәтәйләр белән килмәкчеләр. Ай, килгәннәрдер дә инде. Йөгрим. Ул бу нәрсәгез булса, зинһар яшерегез. Күрше кыланга ышаныч юк, бер-берсен сатарга гына тора. Сезне дә харап итеп куймасыннар. Әнинең кулындагы самавыр капкачы төшеп китте. Яңа хәбәрне әйтергә дип, ул әти янына сарайга йөгерде. Сандыкта тире кисәкләреннән җыеп теккән 2 бүрек бар иде. Аларны кая куярга белмәй чабышып йөри башладылар. Гапсаматның әнисе Гөлниса җиңги ни төсле өтәләнеп килеп кергән булса, шундый ук кызулык белән бәрелә сугыла чыгып та китте. Бәхетләрең юк икән, балакаем. Эй, юк икән бәхетләрең, дип, әни миңа карап елап җибәрде. Әти аңа бер генә кычкырды. Җитте сиңа! Җаба үзеңне! Тапкан монда эт кебек улап утырыр вакыт. Килеп җиткәннәрен көтәсеңме? Аш сандыкларыңны. Тиешле-тиешсез әйберең булса чыгар. Әгәренки мин югында Гапсаматны сорап килсәләр, белмим дигән. Төшендеңме? Туктале, әтисе, ничек инде улы башым белән алдашып утырыйм? Гапсамат кияү буласы кеше безлә баса. Кияү буласы. Бирерләр сиңа кияүеңне. Мине төрмәдә череткәннәрен телисеңме? Булыр сездән. Ничек маса хатын кыздан чыга? Татарчалатып, жыландай телемне чыгарып әйтәм. Ишетсен колагың. Белмим дигән. Белмим. Белмәгәндә күрмәгән. Мең бәләдән котылган. Гапсамат безнең өчен юк хәзер. Юк. Ргыя. Ишеттеңме? Гапсамат хәлләрен Гөлниса җиңги безгә көн сайын җиткезеп тора. Аларны тентегәннәр. 10 кара күл бүрек, 7 баш тире, 6 кисәк бастон отрез алып чыкканнар. Ниләр күреп җыйдыгыз шул тамашаны, дип әни Гөлниса җиңгигә шелтә белән карады. Әйтмә инде мин, Камал. Күрәчәк күмер ашата ди. Нәфсе бит, нәфсе. Күрәчәгебез булгандыр инде. Әти дөрес сизенгән икән. Гапсаматның җиле безгә дә килеп кагылды. Егетне кулга алганнан соң бер атна чамасы узгач, шөкер килүче китүче юк дип тынычланып кына утырганда, мине машина белән килеп милиция идарәсенә алып киттеләр. Әни хәтта сау бул дип тә әйтә алмады. Телдән язып, күгәрде дә катты. Мин милиционер ишетсен дип, әнинең иңбашларыннан сыйпап әйттем. Борчылма, әни, мин бик тиз әйләнеп кайтырмын. Безнең бер гаебебез дә юк бит, дидем. Яңа бистәнең аску урамындагы тәрәзәләре тимер рәшәткәле зур гына агач йортның коридорына килеп кергәч, күңелемне курку басты. Иске телогрейка, дәү кирза итек кигән бер кешене мылтыклы милиционер миңа каршы коридор буйлап алып килә иде. Моның Гапсамат булып чыгуыннан йөрәкләрем алынып, бер читкә тайпылдым. Уф, Гапсамат түгел икән. Бәләгә эләккән бер Гапсамат кына димени дөньяда. Мине алып килгән милиционер коридордагы бик күп ишекләрнең берсен ачып җибәрде. Караңгы коридордан соң яп-якты кабинетка килеп кергәч, күзләрем камашып, кабинетның хуҗасын күрә алмый тордым. Буларны мин нигә бик төпченеп сөйлим? Бу минем тормышымда гаять мөһим момент. Бәлки шуңа күрәдер, ул минем күңелемә бик тирән уелып калды. Күзләрем камашып бер ни күрми торган арада мине алып килгән милиционер: "Иптәш өлкән лейтенант, гражданка Гыйбадуллина сезнең карамакка китерелде", дип шатнатып әйтеп честь бирде. "Китәргә мөмкин", диде аңар өлкән лейтенант дигәннәре. Һәм мин өстәл янында каккан казыктай басып торган чибәр лейтенантның Халик Саматов икәнен күреп,
артыма егылып китә яздым. Отырыгыз, гражданка Гыйбадуллина, диде миңа үтә дә таныш һәм үтә дә шит рәсми коры тавыш. Менә нинди хәлләрдә очрашасым бар икән минем аның белән, дигән ой миемне яндырып узды. Беләсе иде, мине ул эш белән чакыртканмы? Әллә минем теге көнгә отказым өчен үч алырга җыенамы? Әгәр үч алырга чакырткан булса, ул бик әшәке кеше булып чыга. Мин аңа бер сүз дә әйтмәячәкмен. Сез мине гафу итегез, Рукыя туташ, диде ул милиционер чыгып киткәч. Мин сезнең белән башка урында очрашуны кулайрак күрер идем. Ләкин ни хәл итмәк кирәк? Хезмәтем миннән рәсмилекне таләп итә. Мин әнә шунда беренче мәртәбә аның үз эшенә фанатикларча бирелгәнен күрдем. Мин бит аның мине яратканын белә идем. Хәзер дә ул вакыт-вакыт миңа төбәлеп онытылып кала. Тик хисләренә ташып китәргә ирек бирми, шундук рәсми җитди тонга күчә. Мин аңар әтиянием турында, аларның нинди карашлы кешеләр булуы, мине ничек тәрбияләүләре турында яшермей сөйләп бирдем. Минем хәйләләмәвемне, гадел сөйләвемне ул аңлады. Баштагы мөнәсәбәтен үзгәртеп, дустана сөйләшүгә күчте. Дөресен генә әйткәндә, без бер-беребезне сыный идек. Юк, ул миннән үч алмый. Аның хәле минекеннән авыррак. Ул мине яратканы хәлдә мине авыр тойгыларга салырга һәм мин бик үк өнә бетермәгән интим мәсьәләләргә дә кагылырга мәҗбүр иде. 3 сәгатькә сузылган сөйләшү вакытында ул бик нык арыды. Арыганын миннән яшерергә дә теләмәде. Яшерим дисә, ул мине кайтарып кына җибәрә ала. Иртәгә тагын көн бар, берсе көнгә дә көн бар. Көн сайын аз-азлап, итәгатьле генә сөйләшеп, ул үзенә кирәкне җыеп бетерә ала иде. Тик ул алай теләми, намусына каршы бара алмый, икебезгә дә авыр, бик авыр булган эшен миннән допрос алуын дәвам иттерә. Гражданин Самигуллин Габделсамат сезнең белән нинди мөнәсәбәттә иде? Ди милиция өлкән лейтенанты Саматов. Мин көрсенеп әйтәм. Мин аның яшелгән кызы идем. Ул кәгазь өстенә иелеп, шатыр-шутыр яза башлый, озаклап ярсынып яза, каләм сабы тоткан бармаклары артык кысудан агарып китәләр. Сезгә, гражданин Самигуллин, кара күл тире яки тегелгән бүрек китермәдеме? Беләсезме, өлкән лейтенант? Мин бу сорауны тактсызлык дип саныйм. Нишләп әле мин сезгә булачак ирем өстеннән сөйләп утырыйм? Ләкин бит, Рукыя туташ, миңа сезнең әтиянигезне чакырып сөйләшергә туры киләчәк. Ничек уйлыйсыз? Аларны алҗытып йөртү кирәкме? Әллә үзегез генә сөйләп бирәсезме? Минем ачуым кабара башлый. Сез нәрсә? Миңа әтием әнием өстеннән әләк сөйләргә кушасызмы? Тынычланыгыз, зинһар. Кабат сорыйм. Гражданин Самигуллин сезгә кара күл бүрек китермәдеме? Китермәде. Тире китергәнен дә күргәнегез булмадымы? Булмады. Әгәр андый эшләр хатын кызга күрсәтеп эшләнелә дип уйласагыз, бик ялгышасыз. Ул миңа сүзсез озак итеп карап торды. Аннары ниндидер звонокка басты. Ашыгып килеп кергән милиционерга. Иптәш сержант, гражданка Гыйбадуллинаны машина белән өенә илтеп куегыз, диде.
Мин мыскыллы елмайып: «Рәхмәт кайгыртуыгызга. Аяк кулым исән, җәяүдә кайта алам», дидем. Милиция идарәсенә мине тагын 3 тапкыр чакырттылар. Машина белән алып китәләр, җәяүләп кайтам. Өйдә мине 4 күз белән әтиләр көтә. Энәсеннән җебенә хәтле сорашалар, ах-ух киләләр. Мин сөйләгәндә әни тыела алмыйча елап та җибәрә, әти аны шундук тыя. Эшләрнең ни белән бетәсен белмәгәнгә, алар төннәрен кирфек какмый үткәрәләр. Аларның ябыгып, агырып калган йөзләренә карау минем өчен ифрат авыр. Кайчандыр Халик Саматовка булган нәфис тойгыларым, аның өчен янып күйеп йөрүләрем соңгы көннәрдә икенче бер хис. Бу кешене күрә алмас дәрәҗәсенә җиткән нәфрәт белән алышынды. Нигә дип газаплый ул безнең гаиләне? Ябасы икән, тотсын да ябып куйсын. Ләкин тора-бара, үзем дә сизмәстән, тойгыларым үзгәрә, яна элекке хәленә кайта башлады. Саматов чын дөреслекне белергә тели. Аның өчен дөреслек бар нәрсәдән өстен. Мин моның шулай икәненә ышана барам. Аны иң авыр чакларда да сыйынып булырдай олы итеп танысым килә. Минем хәтта ул кадәрле олы тойгыны әтигә карата да тойганым юк бит әле. Саматовка барысын да сөйләп була. Ул барысын да дөрес аңлый дигән уйга килгәнлектән, мин аңа әтинең меховойдан тире кыйпылчыклары алып чыгуын, шуннан төннәр буена әни белән икәүләп күз бетәштереп бүрек тегүләрен әйтеп бирергә телим. Ләкин икеләнәм. Әйтсәм, эшләр тирәнгә китмәсме? Әйтми калдырсам, мин Халикны белеп бетерә алмыйм. Аның закон кылымы чын кешеме икәнен бик тә беләсем килә. Бу миңа бик кирәк, чөнки бу минем язмышымны хәл итәчәк. Әгәр мин аларны әйтеп, Халикның гадел кеше икәнен белә алсам, ике дә уйламый аңа язмышымны бәйләр идем. Ә ул закон кылы булып чыкса, минем сабыйлар шашанып әйткән сүзем аркасында юк кына нәрсә өчен әтине утыртып куйса, бу миңа гомерлек яра булачак. Кешеләргә булган ышанычымны мәңгегә югалтачак. Шулай да мин тәвәккәлләдем. Тик әйтер сүземне Халикка аның кабинетында түгел, беркем дә тыңлап тора алмастай аулак урында әйтергә булдым. Мин аның белән Идел буена барып сөйләшергә сүз куештым. Ул моның белән килеште һәм без кояшлы бер көнне елга трамвайына утырып, Услон тауларына чыгып киттек. Мәңге онытасым юк ул көнне. Май урталары иде. Агачлар яфрак ярган. Җир өсте үлән белән түшәлгән. Юк, бу җәй урталарындагы инде күз күреп туйган, өстен тузан басып, җилләр уңдырып бетергән яшеллек түгел. Агач яфракларының сыткый сагызы да бетмәгән әле. Аларны берәмтекләп санап чыгарга була. Алардан баш әйләндергеч хуш ис, яз исе аңкый әле. Дөньяга килүләренә атна-ун көндә узмаган сыйык яшел яфраклар талгын җилдән әкрен генә җилфердәшә. Яңа күлмәкләрен күрсәтергә чыккан күбәләкләр пыр да пыр килә. Каяндыр моң гына булып, гармун тавышы ишетелә. Яшьләр көлә, яшьләр сөенә. Мин бәхетемне сыным. Халикка мин әтиләр турындагы чын дөреслекне сөйләргә килдем. Ул бүген милиция өлкән лейтенанты киемендә түгел. Мин погонлы Саматов белән Идел буена чыкмаганда булыр идем. Халик бүген аксыл крән костюмнан,
Изүләрен шишеп җибәргән ак күлмәктән. Ул тезен тезгә куеп агач төбендә утыра. Биткәннән биткәнгә ялгап, тәмәке тарта, дулкынлана. Күрәсең, ул минем нинди уй белән килүемне сизенә. Мин аның күзенә туры карап, сүз башлыйм. Минем әтием Гыйбадулла вак сәүдәгәр. Неп заманында үз йортында кибет тоткан. Сәүдәгәрлек аның канына сеңгән. Михабойдан ул тире кыйпылчыклар алып кайта. Нишләтә ул аларны? Әни белән икәү бүрек тегәләр. Бер айга ничә бүрек тегә алар? Бер я икене. Кайда сата? Талчукта. Алай, диде Саматов, һәм кинәт тынып калды. Папиросын бармак арасында йомарлап, читкә атты. Мин аның озак кына сүздән язып торуыннан куркып: "Я, нигә дәшмисез?" дидем. Әтиең мин сездән допрос алганны беләме? Белә. Борчыламы? Әгәр сез мине тагын бер атна йөртсәгез, аның кайгыдан урын өстенә егылуы яки акылдан язуы ихтимал. Ничек уйлыйсыз, Рөкыя туташ? Сәмигуллинның төрмәгә утыртылуы әтиегез холкына да борылыш ясармы? Әти әйтә, әгәр бу эштән исән-сау гына котылсам, бүрек дигәннәренә әйләнеп тә карамас идем ди. Тукран тәүбәсе булмасмы? Минем әти сүзен җилгә очыра торган кеше түгел. Саматов кискен итеп башын чайкады. Миңа өздереп кенә карады да: "Минемчә, шул җиткән", диде. Аңламадым, нәрсә җиткән? Куркып яшәүе аның өчен җитәрлек җәза. Җинаять составы булмау сәбәпле әтиеңнең эше туктатыла. Мин утырган җиремнән сикереп тордым да Саматовны кочаклап алдым. Аклады бит ул. Аклады минем өметемне. Мин Халик Саматовны элеккесеннән дә битәр бер ярату белән, олы итеп, зур итеп, сыйыныр кешем итеп ярата башладым. Миннән допрос алу бәрәбәренә үзе турында да сөйләттем. Әтисе Габдрахман, әнисе Маһибәдәр икән. Баулы ягында туып үскән. Халик ачлык елны туган. Шуңа күрә озын булып үскән имеш. Нигә аксыл йөзле дә зәңгәр күзлеме? Өченче буын бабасы Латыш, әбисе сөргендәге Латышка кияүгә чыккан. Карчыга борын, озын буй, җете зәңгәр күз Латыш бабасы бүләге. 4 бала булганнар. Берсе суга батып үлгән, берсе кызамык ширеннән вафат. Төпчек кыз Сания да баш бала Халик торып калганнар. 35-нче елны әтисе аларны Казанга алып килә. Үзе ТЭЦта бетончик булып эшли. Тик бәхете булмый картның. Ашханәдә агулы колбаса ашап үлә. Бәлки ул үлмәгән дә булыр иде. Колбасаның агулы икәнен сизеп алуга конторага йөгерә. Башкаларны 54 кешене коткарып калалар. Ашыгу сәбәпле моны оныталар. Урындыкка утырган килеш бөгәрләнеп үлгән була. Минем әти шул эшне эшли алыр идеме? Башкаларны коткарыр өчен үзен корбан итәр идеме? Бу фикергә мин җавап таба алмыйм. Мин аның белән янәшә атлыйм. Аның таза беләкләренең җылысын тоеп, кулын күкрәгемә кысып барам.
Безгә хәзер сүз сөйләү кирәкми. Ул минем өчен ачык. Мин аны үтәдән-үтә күрәм шикелле. Көн кичкә авышып килә. Күләгәләр озая башлаган, көндезге кайнарлык та кими төшкән. Ял итеп йөрүче яшьләр кайту ягына борылганнар. Урманда озак кына йөреп, яр буена төштек. Халик мине кимәләр биреп тора торган лабаз янына алып китте. Паспортын бирде, 10 сум акча калдырды да, миннән рөхсәт тә сорап тормастан, ныклы ихтияр белән мине кимәгә кертеп утыртты. Кулына ишкәк алды, моңсулана төшкән зәңгәр күзләрен балкытып, «Ә хәзер кич безнеке», диде. Мин аның ихтиярына буйсындым. Икенче бүлек. Кемгә ничектер, минем үземә бик тә аңлаешлы бер хакыйкать бар. Егет чакта еллар буе белмәгәнне, ирең булгач, бер айда белергә була икән. Бер күрешеп сөйләшергә әллә ни бирердәй булып йөргән кыз чагымда Халик Саматов минем өчен озын буйлы чибәр офицер иде. Мин аның белән икәү култыклашып урамнардан узып китәчәк көннәремне күз алдыма китереп, көнчелектә нишләргә белмәгән бистә кызлары безгә кызгып карап калырлар инде дип уйлыйдым. Өйләнешкәнебезгә ел ярым булды. Минем әле Халик белән урамда йөргәнем юк. Туй узу белән ул мине укырга кыстый башлады. Син укырсың, мин эшләрмен диде. Ул заманда хатын-кызлардан укырга бик атлыгып торучы юк иде. Абитуриентларның күбесе фронттан кайтып төшкән шинельле солдат иде. Мин әллә ни авырлык күрмичә пединститутка барып кердем. Тик уку дигән нәрсә үзе бик авыр булып чыкты. Дәрестән кайткан сайын Халиктан үземне кызгандыра торгач, ярты ел дигәндә институтны ташладым. Аннары безнең улыбыз туды. Халик аңа француз революциясе хөрмәтенә Марат дип исем куштырды. Һәм мин көннәремне француз революциясе янында үткәрә башладым. Тагын бер елдан мин Халикка икенче малай табып бирдем. Халик анысына Максим Горький хөрмәтенә Максим дип исем куштырды. Һәм шул көнне үк гомеренең бушка узып барганын, инде үзенең укырга керергә тиешлеген әйтте. Әгәр мин укуны ташламасам, икебезнең бер юлы укый алмаячагыбызны әйтер идем. Ләкин үзем укымагач, өстәвенә 2 ел эчендә 2 улым туып, кул аягымны да бәйләп куйгач, аңар каршы килә алмадым. Халикның 10 класс белеме юк. Фронтка ул Елгачлар техникумының 4-нче курсыннан киткән. 10-нчы класс өчен экстренный имтихан бирәм дип атлыга. Права алу өчен 200 сум акча түләргә кирәк иде. Түләде. Тик инша язган чакта артыграк тырышып җибәргән, 12 биткә 12 хата ясаган. Экстренный имтихан тапшырудан Халикны төшереп калдырдылар. Ләкин 200 сум акчасын кайтарып бирмәделәр. Әнә шул 200 сум минем өчен Халик тарафыннан эшләнгән беренче сантыйлык булып күренде. Кем инде тик торганнан 200 сумны суга сала? Минем сантый Халигым үтә дә үз сүзле булып чыкты.
2-нче елны кичке мәктәпкә барып керде. Хәзер генә ул яшьләрне көчләп укыталар. Ул чакта уку түгел, эш таләп итәләр иде. Халик кичке мәктәпкә түрәләреннән яшереп керде. Аның милиция идарәсендәге эше кичке сәгатьләргә дә бәйле иде шул. Эй, авырга да туры килде соң аңа уку. Безгә бернинди уңайлылыгы да булмаган иске йорттан болын чаклы зур бер бүлмә биргәннәр иде. Ул бүлмәдә Халикның әнисе, бер туган сеңлесе Сания, Халик үзе һәм 2 бала белән мин торам. Халикка дәрес әзерләргә урын да, шарты да юк. Шунлыктан ул күбрәк вакытын милиция идарәсендә үткәрә. Хәтта кунып та кала торган иде. Мин аны кызганып, нигә азаплана бу сантый? Званиесе бар, хезмәт хакы әйбәт, казна киеме киеп йөри. Тагын ни кирәк дидем. Үз кадерен үзе белеп рәхәтләнеп кенә яшәр чакта кирәк бит әй. Йокысызлык, каты диванда ширем итеп кенә алулар аны бик тарытты бугай. Ул миннән мендәр белән ак җәймә сорап алып, аларны шунда эш бүлмәсендә тумбочкага бикләп тота торган булды. Минем күңелемдә вәсвәсә уянды. Әгәр ул анда хатыннар белән буталса, власть үз кулында, урын җире, диваны бар, ә мин монда үй саклап ят. Гомерем заяга уза түгелме? Әллә Халик миннән гапсамат өчен аламы? Мин бит аңа түгел гапсаматка чыкмакчы идем. Мин Халикка эштән соң өйдә торырга, милиция идарәсендә кунып төнеп ятмаска дигән таләп куйдым. Тешен кысып булса да, ул моның белән килеште. Кич кайтып, башын салкын су белән юа да, колакларын сөлге белән урап укырга утыра. Мен тагын ачуым килә. Табим дисә таба бит җаен кеше. Башында күтәрми укый. Укый да укый, укый да укый. Урам йөрергә чыгып керә дә тагын укый. Төнге дежурга китеп бара. Мин тагын җаным әрнеп, мыскылланып, үй тулы халык белән утырып калам. Юк, кадерле ирем, син миннән алай тиз генә котыла алмассың, дип уйлыйм усалланып. Кара син аны, акыллы баш. Ул укып түрә булмакчы, мин монда бер бүлмәле фатирда аның нәселе балалары белән хәсрәт чигеп ят. Бәйләним дисәң, сәбәп табыла бит ул. Бер көнне бу сеңлесе Санияга 10-нчы классны бетергән көнгә дип бик үкчәле туфли алып кайткан. Миннән сорау юк, киңәш юк. Туганнарына яхшы булып күренмәкче. Юк, дидем. Күренми тор әле. Кайнанам да өйдә чак иде. Халикның эштән кайтып керүе булды, күтәрелеп бәрелүем булды. Бәлки син мине бала чүпрәге юучы асрау хатын итеп тотмакчы була торгансыңдыр. Мине тау чаклы вәгъдәләр биреп өйдән алып киттең дә, атап зары чаклы бүлмәгә бикләп куйдың. Инде минем белән киңәш итүне дә үзеңә хурлык саный башладыңмы ни? Ни сөйлисең, Рукыя? Санияга үз гомерендә беренче мәртәбә туфли алып бирәбез. Шундый сөенечле көнне кара кайгыга әйләндермә, зинһар, ди бу. Аның шулай үтә дә белдекле, тыйнак тавыш белән суфиларча сөйләнеп торуларына җин ачуым чыгып, авызымны гына ачкан идем, кайнанам сүзгә кушылды. Улым, Халик, безнең өчен катының белән тәмсезләнмә. Табып бир безгә берәр җирдән фатир. Үзебезчә ипләп кенә яшәрбез. Җан биргәнгә җүн бирер әле, диде. Ләкин Халик әнисе белән Санияга фатир табып биргәннән соң да мин аңа тынгы бирмәдем. Минем белән киңәш итми укырга барып кергән. Милиция идарәсенә 2 еллык югары хуҗалык мәктәбенә разнарядка килә. Әйтә бу начальникларына: "Мине җибәрегез. Хатын белән конфликт та бар, качып-посып йөрүдә туйдырды", ди. Укулары Куйбышевта буласы икән. Китте барды Халигым мине 2 бала белән калдырып.
Әтиләргә барып киңәш иттем. Мин әйтәм, менә шулай, кияүегез мине ташлап укырга китте. Нишлибез дим. Әти аптырап, башын кашып тора. Ни дип кенә әйтим соң, кызым? Сиңа сүз әйтсәм, син жәлке. Кияүгә тел тидерсәм, үземә бәк тә зур яхшылык эшләгән кеше бәлә казадан саклап калды бит. Акылсыз кеше дип әйтеп булмый. Шешә мазар белән шаярганы да күренми. Эш урынында да яраталар. Тагын ни әйтим сиңа? Ир белән хатын арасына кысылу юньлелеккә илткәне юк. Үз башың үзеңдә. Мине бутама. Күңелең ничек куша, шулай эшлә, кызым. Ә ул хатыннар белән чуалса, мине 2 балам белән ташлап китсә? Онысын дөрес әйтәсең. Хәзерге заманда катын кызга бер генә дә ышаныч юк. Сугыштан соң бәк усалланды хатын кыз. Карт дими, яшь дими, аксак дими, бөкре дими, ир аулый. Бәләдән баш аяк. Саклаганны Алла саклармын дигән. Барып кайт булмаса янына. Үз күзең белән күреп кайт. Калганын кайткачыннан сөйләшербез. Ә балалар? Нәрсә булсын балаларыңа? Мин Камал янында уйнап торырлар. Сабакка йөрүчеләр юк бит әле. Миңа тиенчекләремне тинәп, Халик янына Куйбышевка юл тотудан башка әмәл калмады. Бу бару минем өчен бик тә гыйбрәтле булды. Халикның мин тагын бер сантыйлыгын белдем. Кияү балакай, миңа әйтми генә бер юлы 2 җирдә укып ята. Югары хуҗалык мәктәбендә бер имтиханын биреп чыга да, юридик институтка йөгерә икән. Килеп төшсәм, ябыккан, чыкмаган җаны да, ишелмәгән сөяге генә бар. Син нәрсә? Миннән качып китеп, хатыннар белән буталып ятасыңмы монда? Дип ябырылдым тегеңә. 2 урында бер юлы укуын әйтеп бирергә мәҗбүр булды. Моны шундук югары хуҗалык мәктәбе директорына җиткердем. Теге борып алган Халикны. Син нәрсә, Саматов? Бездән яшереп йөрисең. 2 җирдә укыйсың икән бит. Укымыйм дияр иде, ялган була. Укыйм шул дияр иде, хуҗалык мәктәбеннән куып чыгарырлар дип курка. Дәшми? Иелгән башны кылыч кисми принципы белән эш итмәкче. Хәзер эттән алып, эткә салып тирги башлый дип торганда гына директор Симашкин әйтә моңа. Без бер путевка алдык, 24 көнлек. Мин аны сиңа бирергә булдым ди. Менә бит ул ничек? Иратның барысы бер чыбыктан сөрелгән. Мин аңа Халик Саматовның бер юлы 2 җирдә укуын, алдашып йөрүен барып әйтәм. Ә ул аңа путевка тәкъдим итә. Ул гынамы? Саматовның акчасы юклыгын белеп, путевканы бушлай бирдертә. Аэропортка барырга машинасын бирә. Ләкин аэропортка кадәр әле Халикның бер имтихан тапшырасы бар. Әзерләнеп җитмәгән. Керә бу, тәвәккәлләп билет ала. Тәвәккәллек нәҗәткә сорап тормый инде ул. Шул тәвәккәллек аңа күпме күңелсезлек китерде. Барыбер эшли. Керә бу, ала билет. Суд процессында гражданлык эше белән дәгъвачының катнашу очрагы. Практикадан белә ул аны. Теориясын укырга вакыт тимәгән. Ә күршесендә утырган кызга сорауның нәкъ киресе эләккән. Суд процессында гражданлык эше белән дәгъвачының катнашмау очрагы. Беләсеңме? Беләм. Син чык әле, ди Халик. Аның сөйләгәнен тыңлап торып, киресен сөйләргә уйлый. Дөрес түгел, ниндидер көлке бер нәрсә килеп чыга.
Баштагы ике сорауга яхшы гына җавап биргән булгач, профессор сорау бирә дә бирә. Ә Халикның самолетка өлгерәсе бар. Ник ашыгасыз, егет? Ди профессор. Халик дөресен әйтеп бирергә мәҗбүр. Эшлегә килешәләр. Халикның шул эшлесе хәтта дәүләт имтиханнарында да килеп чыкты. Бер мәртәбә алдашты. Анда да тоттылар үзен. Ләкин ул эшленең актыктан аңа кирәге чыкты. Анысын да сөйләрмен. Халик мине юатып, гафу үтенеп, самолетка утырды да ял йортына очты. Мин япа-ялгызым Куйбышевта калдым. Ират халкына үләр чиккә җитеп ачуым чыкты. Бер-берсен яклыйбыз дисәләр, табалар бит җаен. Институтына бардым. Югары хуҗалык мәктәбенең директорына тагын кирдем. Ипләп кенә, йомшак кына итеп, юмалап чыгардылар. Куйбышевка килүемнең берәүгә дә әйтмәгән тагын бер сәбәбе бар иде. Халикның койрыгын бозга катырып куймакчы идем. Янәсе, моңа малайларга өстәп бер тәти кыз табып бирәм. Халигым маңгаемнан үпте дә, аркамнан сыйпады. Мин шул сыйпауга җылынып, бер ай әтиләр янында торырга тиешмени инде хәзер. Бик гәрләнеп йөридем. Ял йортыннан хат алгач, шул азрак юаныч булды. 12 көнгә 7 килода 200 грамм арттым дигән. Чисты шушка икән. Ашау әйбәт, ябык типтагы МВД ял йорты, аңа нәрсә? Ашый да йоклый, рәхәткә чыккан. Үлчәп карасалар 75 килограмм булган. Җитте, чаңгыга бас дигәннәр. Күңелем тагын вәсвәсәләнә, тагын әрнешә. Чаңгыга бас дип кенә калсалар бик хупта. Аннан зуррагы булып куймасын. Халик кебек ашый да йоклый торган икенче бер зат юктыр дисең менә анда. Югары хуҗалык мәктәбендә укуының файдасы шул булды. Укуын бетерүгә моны Идел Балтык каналына билгеләп куйдылар. Элекеге Мариинский системасы Вычегда белән Шексна калалары арасында. Онега күленнән Рыбинский сусаклагычына кадәр ара. Халик Саматовның дәрәҗә зур, төзелештә кадрлар бүлеге начальнигы. Бу юлы минем үз акылым үзем белән иде инде. Егетем башта үзем барып урнашыйм, теге дә бу дип койрыкны тайдырмакчы иде. Шатырдап ябыштым тегенең итәгенә. Ни күрсәк тә бергә күрербез, мин синнән калмыйм дидем. Балаларны да үзебез белән алып киттем. Вычегда да тордык. Гомеремдә күрмәгән каналлар күрдем. Петр патша заманында ул бәләкәй генә канал булган. Хәзер 40 метр киңлеге итеп казыдылар. Элек 37 шлюз булган. Хәзер 9-10 шлюз калдырып, калганын су белән күмделәр. 53 елның майына тикле яшәдек. Халик Сантый анда да укуын ташламады. Шушы көнгә тикле мине гаҗәпкә калдырган бер нәрсә бар. Халик кебек кешеләргә шул кадәр дә тырыш, шул кадәр дә ихлас бер катлы сантыйлык каян килә икән? Эшеннән эт кебек арып, телләрен салындырып кайтып керә. Инде бу тамагына да ашый алмас, өстен чишенер дә авар дип уйлыйсың. Юк, башын салкын су белән юып ала да, сөлге белән колакларын урап укырга утыра. Куйбышевтан ерагайдык, Ленинград юридик институтына күчте. Имтиханнарны шунда барып тапшыра. Таныш начальник хатыннары гаҗәпләнеп, Халик Абдрахманович ничек барысына да өлгерә ул, дип сорыйлар. Нәрсә дип җавап бирергә белмәгәч, мин аның үзеннән сорадым. Берәүләр гайбәт сөйли, икенчеләре жалобы яза, өченчеләре зәмзәм суыннан рәхәт таба. Мин аларның берсенә дә күңел бирмәгәч, вакытым укырга кала, диде Халик. Идел Балтык каналында эш беткәч, безне Мәскәүгә кайтардылар. Дөрес, без туп-туры өйгә, Казаныбызга да кайтып китә алган булыр идек.
Әмма Халикның көзгедәй чиста биографиясы, сугыш юлын узган булуы, канал төзелешендә үзен яхшы яктан танытып өлгерүе главканың симпатиясын уяткан. Мәскәүдә эшләп вакансия көтәргә куштылар. Безгә тундрадан, тувадан, тагын әллә кайлардан урын тәкъдим иттеләр. Мин риза булмадым. Тел теш тидерер хәлем юк, ул чагында Халик минем белән бик тә исәпләште. Исәпләшмәслек тә түгел, мин 3нче баламны табарга йөри идем инде ул чакта. Күрәсең, Халик безнең хәлләрне ачыктан-ачык сөйләп биргән. Безне Казан карамагына җибәрделәр. Казанда Халик Саматов кебек эш атларын көтеп кенә торалар. Безне тоттылар да Әлмәткә җибәрделәр. Киләчәге зур шәһәр, илнең күз өстендәге кашы булачак, нефть осталары җыелачак, дөнья күләмендәге конгресслар шунда узачак, Татарстан җиренә менә шундый кала салып бирергә кирәк диләр. Халикны Әлмәттә һөнәр мәктәпләре башлыгы итеп куйдылар. Әлмәттә минем 3нче улым туды. Халик анысына берәүгә дә иярмичә, берәүнең дә хөрмәтен хөрмәтләп тормыйча, Җәүдәт дип исем куштырды. 3 бала белән кеше өстендә торып булмый. Килүгә фатир алдык. Времянкалар күп төзелә иде. Бик матур коттедж эшләкте. Үзебезнең тормыш киләнде. Ләкин һөнәр мәктәпләрендә эш бик көйсез. Сугыш вакытында ата-анасын, туганын югалткан үсмерләр килеп тулган. Трак тәрәзәләренең пыяласы ватык, җил сызгырып утыра. Зоналарда өйре белән кагаз чүпләре очып йөри. Гөнаһысына керер хәлем юк. Халик бар җирдә тәртип бар. Беренче мәртәбә свиданиягә килгән чакта аның миңа әйткән сүзләре исемә төште. Нигә милицияга кирдең дигәч, тәртип урнаштырырга кирәк дигән иде бит. Ул моны күрәсең ил күләмендә алып әйткән. Мин 10нчыны гына бетергән яшел кыз, ул чакта аны аңлап җиткермәгәнмен. Халик тәртип урнаштырырга кереште. Бажановтан 3 көнгә эшкә чыкмый торырга рөхсәт алды. Бажанов дигәннәре Татнефтьстрой комбинатының начальнигы, отставкадагы генерал. Һөнәр мәктәпләре аңа эшче көче бирә икән. Үсмерләр 4 сәгать укыйлар, 4 сәгать эшлиләр. Ягъни балта остасы, буяучы, штукатурчы булып практика узалар. Халик складтан ак җәймәләр яздырып алды. Армейский заправка ясыйбыз дип ду килеп йөри. Кузгалды тегенең фанатик сыйфатлары. Бригадирларны җыеп сөйләшә, педагогларга тынгы бирми, мине тракларның берсенә тәрбияче итеп куйды, үзе белән яртып йөри. Мунча яктырып халыкны тазарттык, чистарттык. Ашыймы бу тәртип ди һөнәрчеләрне җыеп? Ашый диләр. Яхшы эшләсәгез, тагын да яхшырак булыр. Һөнәрчеләр арасыннан һәвәскәр 2 художник табып алды. Плакатлар яздырды, стендлар эшләтте, стена журналы Чаян чыгара башладык. Чаянны ерактан күренеп торырлык зур итеп эшләтте. Художниклар кайгыга калдылар. Атнасына 2 мәртәбә чыгарыла торган сатирик журналга 20 квадрат метр зурлыгындагы фанер тактага буяу каян табып бетерергә? Карикатураларны төсле итеп ясарга кирәк. Монда да җаен тапты Саматов. Фанерны известь белән буята, иске галушларны яндырып корым әзерләтә, төсле буяуга үлән суы кулланалар. Үләндә үзегез беләсез, яшеле дә, сарысы да, алы да, күңелең нитли шул төс бар. Гаҗәп матур карикатуралар килеп чыга. Әллә кайлардан күренеп тора. Иблистер бу Саматов, диләр педагоглар. Китте һөнәрчеләр арасында ярыш. Художниклар алдынгыларның да, ялкау саботажникларның да фамилияларын язып, сурәтләрен төшереп торалар. Ялкаулардан һөнәрчеләр эшче катып көлә. Бу минем өчен бик тә күңелле бер хәл иде. Тик мин тәртип урнаштыруның шома гына узмаганын аңлап алдым. Минем намуслы сантыем Саматов һөнәрче үсмерләр арасында гына түгел, бригадирлар арасында да тәртип урнаштырырга кереште.
Аның өчен син булачак балта остасы ятим үсмерме, әллә тәҗрибәле бригадирмы, барыбер. Син кеше булып калырга тиеш. Саматов килгәнче бригадирлар ятим балаларны кешегә санамыйча кимсетеп караганнар. Эшкә чыгарган чакта ремесленникларның хәтта аякларыннан сөйрәп төшерү кебек нәрсәләр дә булган. Саматов андый бригадирларны рәхимсез рәвештә эштән куды. Сәбәбен социалистик законны бозган өчен дип аңлатты. Тегеләрнең килешәсе килми, өйрәнгәннәр җәзасыз баш-баштакланырга. Саматов өстеннән Казанга хезмәт резервлары идарәсенә жалоба язалар. Янәсе Саматов һөнәрчеләр белән сүз берләшеп, җимерү эше алып бара. Уйламаган, көтмәгән җирдән комиссия килеп төште. Комиссия башында хезмәт резервлары идарәсе начальнигы. Иптәш идарә башлыгы 27-нче торактан 20 кеше эштә, берәү авырый, дежурный Касыймов. Комиссия карап чыга торакларны. Армиядагы төсле тәртип. Икешәр кат ак җәймә, яшел одеял, чытыр ак мендәр, идәннәр ялт итеп юылган, стеналарда плакат, картина. Барысы да шулаймы, иптәш Саматов? Барысы да шулай, иптәш идарә башлыгы. Ашханәгә киләләр, дежурный чатнатып рапорт бирә, ашап карыйлар, аш тәмле. Киңәшмә җыя идарә башлыгы, тәрбиячеләрне, педагогларны, бригадирларны чакыра, кыска гына итеп әйтә. Саматов дөрес эшли. Уңыш телим сезгә ди. Ләкин моның белән генә бетмәде әле. Бер тынгысыз әллә ничә кешегә җан борчуы таба ала. Комиссия китеп озак та үтмәде, Халик Татнефтестрой начальнигы Бажанов белән низахка керде. Халик инкассы аша Татнефтестрой начальнигына 500 мең сумга счет китереп куйды. Шул суммага комбинат безгә җиһаз бирергә тиеш булган. Бирмәгән. Һөнәрчеләр эшләгәнгә акча да түләмәгәннәр. Счет куюга гаепле кеше 3 көн эчендә дөрес түгел дигән отказ язарга тиеш. Отказ язмаса, акча дәгъва кылучы кассасына күчә. Менә шунда килеп чыкты да инде Халикның теге чактагы эшлесе. Дәгъвачы нишләргә тиешлеген Саматов имтиханнан соң кат-кат укый. Үзәк бәгыренә үткән әлеге сорау аның хәтеренә мәңгегә сеңеп кала. Ләкин генерал моны белми бит. Минем тынгысыз Халигымны үзенә чакырып ала да өстәл сугып кычкыра. Нефтчеләр акчасына баш булмакчы булдыңмы? Сез счет куйганны көтеп ятарга тиеш түгел идегез. Урыныңнан алдырам, судка бирәм, ди генерал. Бирегез, тик миңа кычкырмагыз, ди Саматов, кызмыйча гына. Совет законы кемнең хаклы, кемнең хаксыз икәнен үзе ачыклап бирер. Халик миңа шуны соңыннан бик ачынып сөйләде. Нигә бәйләнәсең? Генерал син белгәнне генә белмимени, дидем. Сугыш күргән солдат 2 һөҗүмне бер юлы ота, диде Халик. Миңа ул үз-үзенә артык ышана кебек тоелды. Икегез дә дәүләт эше белән йөрисез, дәүләт акчасын тотасыз, тыныч кына килешер идегез, дидем. Юк, килешеп булмый, ди Халик. Бажанов кебекләр һөнәрчеләрне икенче сорт халыкка санарга гадәтләнгән. Менә мин алардан шул акчаны закон нигезендә кайырып алам. Алар безгә 1 чакрымнан бүрек салып йөри башлаячаклар. Халикның әйткән сүзен җилгә чырмавын белсәм дә, генерал хәтле генералны җиңеп чыгачагына барыбер ышанмадым. Монда бәлки генералларны илаһи итеп карауда үзенекен әйткәндер. Мин Халигымның эше барып чыкмас дип борчыла башладым. Ләкин ул үз эшен бик белеп, нык кул белән эшләде. Халик үзләренең бухгалтерына әйткән. Әгәр Бажанов безнең банктагы счетка арест салдырса, шундук баш тарт, отказ бир дигән. 3 көн сайын отказ язып торабылар.
Бажанов тиресеннән чыгардай булып талпына. Алайда барып чыкмагач, эшне Мәскәүгә, РСФСР арбитражына бирә. Ни хикмәттер, эш Саматов файдасына әйләнеп кайтты. Генерал Бажановка 7% госпошлина түләргә туры килде. 500 мең сумның 7% ничә сум була? 1% 5 мең, 7% 35 мең сум. Дәүләт файдасына генерал Бажанов 35 мең сум акча түләде. Нефтчеләр кесәсеннән алып түләде. Генералның аңардан башка да акылсыз эшләре булган икән. Шәһәргә ул 30 метр биеклегендәге фонтан салдырырга уйлаган. Янәсе, киләчәк буыннарга һәйкәл калдыра. Аны эшеннән алдылар. Эшне тикшерә килгән обком секретаре әйткән. Шәһәрне пычракка батыргансың. Оятыңны фонтан белән юмакчы булдыңмы? Дигән. Минем халигым җиңүче булып чыкты. Минемчә, ул хаклык эзләп йөргәнгә генә түгел, эшне җиренә җиткезеп, барлык законнарын белеп эшләгәнгә җиңде. Шулай да мин аның генерал хәтле генерал белән тартышуын хупламадым. Әгәр шунда генерал җиңеп чыккан булса, мин 3 балам белән иелеп калсам. Сантыйлык бу. Акыллы әдәм эше түгел. Өченче бүлек. Мең 954 елны Әлмәттәге һөнәр мәктәпләре махсус училищеларга әйләнде. Саматовны Казанга МВД системасына чакырып алдылар. Халик белән без мал-мөлкәтне җыештырып, дөресрәге юк-бар бәягә сатып, Казанга кайтып төштек. Бу миңа сөенеч кенә булды. Ел сайын диярлек урын алмаштырып, әдәм рәтле оя кыралмыйча кагылып-сугылып йөргәнче, Казанда ныклап кына бер төпләнеп алсак, әйбәт кенә яшәп китәрбез. Балаларыбыз бер мәктәпкә йөреп, бер укытучыга ияләнер. Маратның быел сабакка барасы елы. Әти-әни дә якты йөз белән каршы алдылар. Күз генә тимәсен, өрмәгән җиргә дә утыртмыйлар. Әни көндезләрен бакчада мәшкилә. Төпчек улым Җәүдәтне коляска белән алмагач күләгәсендә йоклата. Олыракларына иртә өлгерә торган алмалар җыя, карлыганнан, кура җиләгеннән авыз иттерә. Мин үзем кайткач та әтигә әйтеп куйдым. Йөрмәдек түгел, күп йөрдек әти. Инде төпләнәсе килә. Кияүеңә мамыклырак эш белешә тора әле, дидем. Юкса Халикның холык бик чуар, эшсез торса, эше пыша башлый. Син аңа эш кенә төткәзеп тор. Дәгъвалырагын бир. Көрәшсез үткән көнмени янәсе. Тагын бер баш чыкмаста эшкә кереп куйса, артта калган берәр предприятиене үстерергә тотынса, күр дә тор, ярты картаясың инде. Ул чагында минем кайгым түтүт. Гадәт холкын белгәнгә, тегенең кел җаеннан гына торам. Хәйлә белән алдырырга исәп. Әтинең таныш белешләре аркылы Казанның Бауман урамындагы универмагына коммерческий директор кирәклеген белеп алдым.
Менә дигән хезмәт хакы, почеты даны, менә дигән зима булачак. Безгә генә Петр патша заманнарыннан калган каналларны киңәйтеп, бөтен илдән җыелган ятим сукмайны һөнәргә өйрәтеп, тәрбияләп, үз сүзле генераллар белән дәгъвалашып яшәргә димәгәндер. Гыйбадулла кызы Рыкыя да бер лимузинга утырып йөреп карасын әле. Йортсыз йомран кебек илнең бер башыннан бер башына йөрүдән бик тә туйган идем. Көн дә үгетлим Халикны, төн дә үгетлим. Дәшми, иртән чыгып китә, кич кайта. 4-5 көн йөрде бу шулай. Бер көнне бите башы яктырып, зәңгәр күзләрен күк ачу таш кебек балкытып кайтып керде. Эш тапты мәнисе! Инде яшь. Пләтән төрмәсенә политик тәрбия эше начальник итеп куялар. Бар икән күрәселәрем. Никләр чыктым мин сиңа кияүгә? Никләр генә гапсамат теге чакта бәләгә тарыды икән, дип ялап җибәрдем. Кеше эшләгән җирдә эш беткәндер шул. Әдәм каргышы яуган җирне эзләп йөрмәсәң, күңелең булмый инде синең. Мине кабергә керткәнче тырышасың. Беләм мин, бу кайгыга сабышы булсын, ятилеләр йортына барып керсен дип үчигәсең. Күңелемдә җыелып килгән барлык үпкәмне бер юлы чыгарып аудардым да, мин синең белән тормыйм, чыгып кит бездән, дидем. Ни эшләгәнемне, ни әйткәнемне белештермәдем, ярсып, дулап, рәнҗеп әйттем. Саматовны андый рәнҗүләр белән генә хатын кыз итәгенә тагып буламысың? Китте бу чыгып. Ай буе бездән аерым яшәде. Бер генә мәртәбәдә мине үгетләргә килмәде. Латышлар ягыннан кушылган канмы? Газаплы сугыш юлын узып җыйган ныклыкмы? Аны хатын кыз тирәсендә әбер-чебер китереп йөртми иде. Яңа эшендә бер ай чамасы эшләгәч, урамда очраттым. Майор погоннары таккан яңа френчтан, күз явыңны алырдай чиста хром итектән, озын буйлы, төз гәүдәле офицер. Аерым яшәүдә аның мәхәббәт горурлыгын киметмәгән, ул әвәлгечә үк ачык, ягымлы, җитди, хәрәкәт гамәле төгәл, олы сымак. Мин аның бер генә мәртәбәдә вакланганын, түбәнсенгәнен күрмәдем. Аңардан аерым үткәргән бер ай гомеремне кызганып, үләр чиккә җиттем. Аның мине бер генә сүз белән дә гаепләмәве, ихлас бер гадилек белән хәлемне, әти-әниләрнең хәлен, балаларның хәлен сорашуы күңелемдә үкенү сыман бер нәрсә уятты. Тик мин аңа үкенүемне сиздермәдем, үземне горур һәм бәйсез тотып, аны гаепләрдәй берничә төртмәле сүздә әйтеп, мәгънәсез генә китеп бардым. Әтәч тә кук, мин дә кук. Ләкин минем тәкәбберлегемне җимерә торган бер хәл булды. Очрашканга 10 көн узгандырмы, юкмы, газеталар 30 000 кешеләр дип шаулый башлады. Завод-фабрикаларда, институтларда җыелышлар уза, радиодан көн сайын карар укыйлар, төпсез кыю колхозларны күтәрергә Халик кебек бер катлы адәмнәрне җыялар. Бавырым белән сизеп йөрим. Халик миңа үч итеп китеп барыр. Авылда берәр тылакые аның башын әйләндереп куйса, калырсың Рыкыя атаң йортын саклап. Я Халик белән китәм, я гомерлеккә әти йортын саклап калам. Юраганым юш килде. Халикны авыл хуҗалыгы институтында бер ай чамасы укыттылар да, Кама буендагы иң артта калган бер колхозга председатель итеп озатып та куйдылар. Бу юлы әти түзмәде.
Бу ниткән әкәмәт бу, диде. Ишеңдә җаның бармы синең, юкмы? Диде. Ирең әнә кая китеп барды? Син бер ни булмаган төсле үзеңне үзең кочаклап утырасың. Бик шәп инде, бәк тәмрәвәтеш. Киләчәк көнеңне уйлайсыңмы син, юкмы? 3 бала белән кемгә хаҗәтең бар синең? Әллә булмаса, син картаймыш көнемдә дә әти карап багып асрар дип ышанасыңмы? Нишли аламсың мин, әти? Бәк күп нәрсә эшли аласың син. Бәк күп нәрсә. Законда, хокукта хәзергесе көнне катын-кыз ягында. Әллә оныттыңмы шуны? Онытмаган булсаң, менә әйт. Ирең синең партионный, бала чагасыннан айырып, хатыныннан айырып җибәрергә хаклары юк. Андый права берәүгә дә бирелмәгән. Нишлим дим бит мин сиңа? Барып комына. Беренченең үзе янына кер. Сөйләп бир хәлләреңне. Менә шулай диген, ничәмә еллар ирем Саматов Халик иң ответственный, иң җаваплы эштә эшләде диген. Башта Балтык каналын салдырды, аннары нефтчеләр каласы Әлмәтне төзеде, шулай ук алын-ялын онытып эшләде диген. Кайда җимерек, кайда тишек, бер Саматовка гына ямап йөрергә димәгәндер бит диген. Кем өйрәтте дисәләр, мин өйрәтте димә, үзем беләм диген. 10 классны бетергән кыз, син аларны гына белергә тиешле. Бар, монда 2 кулыңны кушырып, үзеңне үзең кочаклап утырсаң, онда чыкмас, тозда чыкмас, гомер буена тол катын булып утырып та калырсың. Нишу катын кызны мыскыл итеп иреннән айырып яшәтергә? Мине обкомга заты чыкканда ул каушый төшеп әйтте. Бәк әллә нишәпшемә, шиши килмә. Ипләп кенә җайын җайга китереп кенә сөйлә. Галимнәр утранда, башлы халык, синең белән мин белгәнне киртәгә чыгарып элгән, диде. Мине беренче янына кертмәделәр. Өстәвенә, 2нче секретарь янына кергәч, мин югалып калдым. Кая ул әти сүзе? Үз сүземне дә онытып бетердем. Ишектән түргә чаклы сузылган озын көләм. Яннан атлаулары. Теге башта сине көтеп секретарь басып тора. Гыйбадулла кызың гына күргән дисең менә аны. Түгәрәк шома бит, тап-такыр баш, ялт иткән костюм, үтәли тишеп чыгардай үткен караш. Сөйләргә кушты. Сөйләдем. Дөресрәге, мин 2 авыз сүз әйтү белән үк ул минем Саматовны Казанда алып калырга теләвемне аңлады. Әйбәт яшисезме? Диде. Нәрсә әйтим? Әйбәт, дидем. Сүзне Саматовка бормакчы идем, ул мине тагын бүлдерде. Авылда да әйбәт яшәүләрен телисезме? Телим. Бик яхшы. Сез шунда барыгыз да, ирегез Саматов белән кулга кул тотынып, колхозчыларның тормышын киләгез. Мин Саматовның әтисен беләм. Ул минем авылдашым иде. Колхоз оештырды. Әгәр Халик Габдрахман абзыйга охшаса, булдырыр. Без аңа ышанабыз. Обкомнан мин әллә ничек юашланып кайттым. Кайтып керүемә, әти ишектән башын тыкты. Аңар да кул гына селтәдем. Көн буе әзерләнеп, бала чагамның керен юып, ямавын ямап, 2 көн тула дигәндә, Кама буена ирем кабул итеп алачак колхозга китеп бардым. Нәк көненә туры килдем. Борынгы мәчетләрне бергә җыеп алган шыксыз иске клубка халык кереп тулган. Председатель сайлыйлар. Минем бер кайчанда колхоз җыелышында булганым юк иде. Коридор кебек озын һәм тар клубта дыңгычланып тулган халыкны күргәч, йөрәгем наразылык белдереп каты-каты тибеп куйды. Юк,
Халикның моңарчы эшләгән җирләре алтын булган икән. Монда бер нинди тәртип тә юк, булачагы да юк. Мин монда калсам бетәм, үләм, хур булам. Хәзер үк борылып чыгып китәргә кирәк. Бер күлектән йөрәгем кысыла, тыным бетә. Ләкин мине чыгармыйлар, әвәреп уртага алып баралар иде. Бер-берсен бүлдереп шаулаган төрле тавышлардан мин бер нәрсә аңладым. Соңгы 2 ел эчендә биредә колхоз председателе булып, райбашкарма председателе эшләгән, аны прокурор алыштырган, ниһаять, МВД киеме киеп, укалы погон таккан Халик Саматов килеп төште. Шуңа гөрли халык, Себер китәсе көннәр алда икән ди. Сугыш медальләрен тагып килгән Партор Хисами 30 мең кешеләр турындагы хөкүмәт карарын бик озаклап, буталчык итеп аңлатканнан соң, «Алыштырабызмы председательне?» диде. Битен кап-кара сакал баскан бер әдәм урыныннан чәчрәп торып, «Алыштырабыз!» дип ачы тавыш белән кычкырды. «Прокурор председатель булып торды, арба майларга май юк, май бир дидек. Сыер тизәге белән майлагыз диде. Кирәкми безгә колхозны мыскыл итүчеләр!» Аңардан соң тагын кемнәрдер торып сөйләде. Кемдер ата-анасы белән сүгенде. Ахыры ничек беткәнен хәтерләмим. Кысан һәм бөркү коридордан мин башым авыртып, күңелем булганып чыгып киттем. Нигә Халикны эзләп килүемә коточкыч үкенү тойгысы гына хәтеремдә торып калган. Иртәгесен идарә җыйдылар. Саматовка печать тапшыралар. Үз ирке белән эзләп килде бит Сантый. Аңа гына күп кирәк. Колхоз председателе кайда? Районга кайтып киткән. Райком секретаре кайда? Районга кайтып киткән. Председатель урынбасары кем? Шәриф Искәндәров. Шәриф ага, диде Халик җәй көне бүрек киеп йөрүче берәүгә. Мин хуҗалык белән танышканчы идарә итә торырсың. Ялгышсаң, үзем киңәш бирермен. Көлке. Кайда ялгышканын беләсе бар бит әле. Колхозда әйле-шәйле бер полуторка, 2 газик бар икән. Сәләхи исемле егет бер күзен кысып, бер кашын югары чөеп, минем идән тулы балаларыма карап елмайды да Халикны кырга алып чыгып китте. Әйләнеп кайтканда Халикның баш түбәсе тавык күкәе чаклы булып күбеп чыккан иде. Шофер бик әйбәт иткән. Машинаны канау аркылы алып чыгып, Халикның башын кабина түбәсенә бәргән. Йөрмәсен, булдыра алмаста эшкә тыгылып. Мин бит аңар Казанда коммерческий директор урынны табып бирдем. Лимузинга утырып, асфальт юлдан гына йөрер иде. Башына тай типмәсә, шунда калыр иде. Монысы әле башы гына булган икән. Икенче көнне Халик ат абзарына килә. Атлар бармы? Бар. Ел буе җигелмәгән айгыр бар. Яре дә бармы? 4 кеше ярсып торган кара айгырны абзардан алып чыгалар да, иярләп Халикны атландыралар. Капканы төбенә кадәр ачып җибәрәләр. Янәсе, яле җилле егет, кайда егылып муеныңны сындырырсың икән. Шуны ишеткәч, йөрәгем өзелеп төшеп киткәндәй булды. Түзмәдем, урамга чыктым. Ни дисәң дә ирең, кызганыч. Имгәнгән хәбәрен кайчан килеп әйтерләр дип көтәм. Безнең ит урысыннан бер көтү малай чабып узды. Кара айгыр Саматовны кыргап чыгып китте! Кара айгыр кырга чапты! Бер сәгать чамасы узгач, ак күбеккә баткан айгырын җитәкләп, Халик кайтып килә. Көлмәкче булалар имансызлар. Ләкин кешесе ул түгел. Минем артиллерист икәнне онытканнар. Бар курыкканым урамда егылып калу иде. Түздем. Кырга чыккач, туйганчы чаптырдым. Район үзәгенә барып җитә яздым. Кайтышлый арыды. Бер чокыр буена туктады.
Карап торам, нишләр икән дим. Галифедан тартып төшерде. Атландырмый, хәерсез. Ярый, илтеп тапшырырга кирәк. Атыгыз ничава, кертеп ябыгыз диярмен. Ул тәмам арыган, төсе качкан иде. Шулай да атын илтә китте. Артыннан карап калдым. Шундый якын. Шундый якын. Кызганудан елап җибәрә яздым. Бигрәк бер катлы. Бигрәк ихлас күңелле Сантый шул. Төш вакытлары җитте. Урынбасар Искәндәров килгән. Сирәк сары сакалын сыпырып тора. Иптәш председатель, механизаторларга аш кирәк. Төшерегез, ди Халик. Миннән сорап тора торган нәрсәмени инде ул, Шәриф агай? Юк бит. Нәрсә юк? Он юк. Силпадан сорагыз. Бирмиләр. Яңаны сугу белән икеләтә кайтарып бирербез дигез. Басу тулы икмәк иш. Күпме сорыйм соң? Көненә ничә пот он китә? 5 поттан да ким китмәс. Сорагыз 2 тонна. Тагын 2 көннән дәүләткә беренче ашлыкны затырга җыендылар. Безнең өйгә бухгалтер Сәлимә килеп керде. Саматов иптәш, капчыклар юк. Кая киткән алар? Шоферлар белән грузчиклар урлап бетергән. Яла, диде Халик тавышына бурыч өстәп. Бухгалтер хатын каушап төшмәде. Халикка якынрак килеп, шыпырт тавышка күчте. Саматов иптәш, мин сезгә изгелек телим. Эшләргә дип килгәнегез күренеп тора. Шуңар күрә кайбер хәлләрне әйтеп бирергә тиешмен. Таза байлар гомер-гомергә карага ул. Сыерны монда чабата кидереп урлаганнар. Кемнең кем икәнен белеп тотынмасагыз, алар сезне бик тиз төп башына утыртачаклар. Яхшы, тикшерермен. Капчык алырга күпме кирәк? 400 сум. Рукыя, санап бир. Банкта эшләр җайлангач кайтарып алырбыз. Халик белән без башта колхозның акчасы бар. Теге көнне алырга җай гына юк дип уйлаган идек. Бактың исә, колхозның 1,5 миллион бирәчәге бар икән. Халик төннәр буе экономика өйрәнә. Башына берәр уй килгәндә мине уятып фикер уртаклаша. Минем йокым килә. Аның тиешле-тиешсезгә уятуына кәефем кырыла. 5250 гектар сөрү җире бар. Бу күп. Бүгенге шартлар өчен ифрат күп, ди Халик ишекле түрле йөренеп. 500 хуҗалык. Барысы бер авылда. Анысы яхшы. Культура йорты салсаң да, җыелыш җыйсаң да, барысын бер юлы кузгатырга була. 193 баш сыер малы. Бузауларын иләре белән. Тфу, әдәм тәганәсе. Шул да булдымы ферма? Нәрсә карап ятканнар? Кем үстерер дип ышанганнар? Иген уңышы гектарыннан 5 центнер ярым. Тфу, көлке. Шәш орлыгы белән фуражга да җитми. Колхозчыга нәрсә? Ашлама чыгары юк.
тиреш чыгары юк, хезмәт көненә 200 грамм, акчалата 1 тиен юк. Таза байлар карагавыл, гомергә карак урлашалар, майларына чыдаша алмаганнармы? Һич. Ашарга юк урлыйлар, мал туарга юк урлыйлар. Жан асрыйсылары килә. Халик төннең яртысын марш атлап чыга. Үз-үзе белән сөйләшә. Мин инде куркуга кала башладым. Бу мин әйтәм, үзе белән үзе сөйләшә торгач, исәргә сабышып китмәгәе. Башы сау чакта моннан алып китү ягын карарга кирәк. Ләкин хәзергә Халикны мин түгел, таза байлар борчуга сала. Төн уртасында ул мине тәмле йокымнан уятып, хуҗалык эшләрен сөйләргә тотына. Ишетәсеңме, Рукыя? Бит бу халтир Сәлимәнең әйткәне дөрескә чыга. Районда да кисәттеләр мине. Таза байларның һәрбер йорты кеше карак, йорт аралаш олы карак диделәр. Син шуны яхшы бел, каракларны җиңәрлек тәҗрибәң бар, сиңа закон өйрәтеп торасы юк диделәр. Райком секретаре Байназаров вәгъдә биргән ГАЗ-69 килеп җитте бит. Сәләхине кудым, яңа шофер алдым. Фәйзи исемле, шаян егет, оптимист, солдат хезмәтендә булган, кайсы йортның халкын инде, кайсы агайның бармагы үзенә кәкре, 5 бармагы кебек белә. Әйттем үзенә, әгәр син булышсаң, колхозда тәртип урнаштырабыз дидем. Басу юлыннан атлы килә. Кем бу? Садыр абзый. Халкы ничек? Бармагы үзенә кәкре. Туктатабыз, арбага салам салган. Председатель иптәш ди. Абзарның бер кырые тәмам тишек ди. Шушы саламны алып кайтырга гына зинһар рөхсәт ит инде. Бардан түгел бит, юктан алу ди. Ярый, дидек. Салам астында нәрсә? Билләхи юк ди. Үзе тотлыга. Ачып карадык, 2 капчык арыш. Амбарга илт квитанциясын бухгалтерга тапшыр дидек. Халик бер атна эчендә 5-6 кешене тотты. Ярулла Захирыннан 1 тонна бодай алып чыкканнар. Авыл халкы моны Халикның заманында милицияда эшләвеннән күрде. Ул гына булдыра алган эш итеп сөйләде. Сөйли торгач, ул хәл бик нык күпереп, әкияткә әйләнә язды. Имеш, райком бүләк иткән машинага утырып, Саматов басудан кайтып төшә. Күрә, Ширемдә арба эзләре бер капкага кирип киткән. Стоп, Фәйзи, бу йортка бур кергән. Туктата бу машинаны. Фәйзине үзе белән алып керә. Каршыга егетнең әнисе өтәләнеп чыга. Әйдүк, ди, бик вакытлы йөрисез ди. Бәрәңгем пешеп кенә чыкты, күршедән әҗәткә ипи сорап торыйм да, тозга ярып пешергән бәрәңге белән сыйлап җибәрермен, ди. Бер генә дә борчылмагыз, күршебез Гатият мытысы да эшли, бура тутырып бодай ала, аларда ипи булмый калмас. Башка председатель булса, рәхмәтен әйтеп китеп барыр иде. Саматовны алай гына алдый алмассың. Бик рәхмәт, апа, тамаклар бик ташып тора иде. Керәбез, тозга ярып пешергән бәрәңгедән дә яраткан ризыгым юк минем, ди. Шофер Фәйзине яртып, туп-туры лапаска барып керә. Лапаста камыл астын чабып аударган печән. Гаеп итмә инде, председатель. Улым гарапша бер генә дә эштән бушамый. Кышка сыерыбыз ач калмасын дип, урак белән урып ап кайтканыем. Бик әйбәт, апа. Камыл астын урганга сүз юк, ди Халик. Үзе кулына тоткан таягы белән тирә-ягына төрткәләп тикшеренеп йөри. Ояда кыртлап утырган тавык бар икән. Буларны күреп, дөньялар бетереп кытаклый башлый. Гарапшаның әнисенә шул гына кирәк тә. Бу ниткән көпә-көндез тавык куркытып йөрү, тол катын дигәштән дә, мыскыл итәргә уйладыгызмыни, дип разбой сала башлый. Кеше җыймакчы. Халикны андый провокация белән генә куркыта алмассың. Андыйны ул милиция эшендә 40 күргән. Гафу итегез, апа, гаеп бездә, ди Халик Саматов. Без үзебез туздырганны төзәтә дә беләбез дип,
Тавык оясына барып керә дә, оя астыннан капчыгы белән бодайны тартып та чыгара. Саматов ул овчарка эте кебек, кайда чит нәрсә ятканны исеннән сизеп таба, дип сөйли башлады халык. Мескен тол катын йортына Халик пүнәтәйләр чакыра. Өй астыннан, чырмадан, чыланнан 10 капчык ашлык табып алалар. Шундый халык авылда 5-6-га җыелды. Иң азау теше ярган икесен утырттылар. Авыл кинәт тынып калды. Кичен чыгып йөрү, басу юлларында урлашу бетте. Әмма мин бу тынлыкның юньле тынлык түгел икәнен күреп тордым. Моның ахыры ничек тә бер Халикка барып тоташырга тиеш. Төрмәгә эләккән кешеләрнең туганнары Халиктан үч алачак әле. Бер көнне кичен Халик кайтканчы дип аш-су әзерләп йөри идем. Баскыч төбендә өзек-өзек итеп бик кискен сөйләшкән тавыш ишеттем. Чыксам, төрмәгә утыртылган Гарапшаның абыйсы Мөбәрәкша тавыш куптара. Исереп килгән. Барыгыз, кайтып йоклагыз, ди Халик. Кайтмый торсын, сөйләшәсе сүз бар. Сүзне идарәдә сөйләшербез. Кайтыгыз дип Халик чыланга менә башлады. Мине күреп, бар кер дип кул селтәде. Андый чакта китеп буламысың? Карыйм, Мөбәрәкшаның танавы кыйгайган, Халик өстенә килә. Караны, тәти егет, үкенергә туры килмәсен. Синең ише закон капчыкларының 2 аягын бер кунычка тыккан бар безнең. Халик сүз көрәштермәде, эшнең юньлелек белән бетмәслеген аңлап, арты белән чигенә-чигенә баскыч күтәрмәсенә менде. Мин читкә тайпылып калырга гына өлгердем, ишеккә арканы терәп алды да, шундый итеп тибеп җибәрде. Әле генә акаеп килгән Мөбәрәкша баскычтан очып җиргә капланды. Куеныннан шалтырап, арба кендеге төшеп калды. Тынсыз ята. Котым чыкты. Жан җиренә тибеп үтереп үк куймадымы, Ходаем? Барып карадым, сулу ала. Исән. Ул арада Халик та килеп җитте. Тегене якасыннан урап алып күтәрде, чигендереп капкага тикле алып барды да, урам якка селтәп атты. Мин паника куптарып районга барып әйтсә, жалу итсә дип аны аптыратып бетердем. Итмәс, керосиным пахнет, диде Халик. Бүтән сүз дәшмәде. Иртәгесен Мөбәрәкша идарәгә килгән. Бригадирлар алдында Халиктан гафу үтенә икән. Янәсе, син минем башымны тиштең, дөрес тиштең, миңа шул кирәк тә, фәлән фәсмәтән. Син кем? Дигән Халик. Минем сине күргәнем дә, белгәнем дә юк. Идарәгә җыелган халыкның шаркылдап көлүенә түзә алмыйча, Мөбәрәкша өенә кайтып киткән. Мин очраткан чакларда да ай буе дәшми кара коелып йөрде. Аннары ничектер яктырып исәнләшә башлады. Мин моның нигә шулай икәнен белергә теләп, Халиктан сорадым. Кеше бит хайван түгел. Гаделлекне кайчанда булса бер аңлый, диде Халик. Минем үземә генә килеп, идарәдә тәүбә итте. Мин авылның ата карагы, председательләрне без капчык киертеп дөмбәсли идек. Син сабак укыттың миңа. Әйткән сүз менә шул. Синең иң беренче помощнигың булам. Урлауны ташлыйм ди. Урлауын ташлагандырмы, юкмы? Әмма ул тиздән Халикның уң канаты булып китте. Бактың исә ул беренче кул балта остасы, беренче кул тугымчы икән. Шулар өстәвенә тимер тымырны да белә. Мал туаручы тәмдисә дә төшеп калганнардан түгел. Халик моны ферма мөдире итеп куйды. Ну, тынгысыз да әдәм булып чыктысың. 2 көннең берендә таң сызылуга тәрәзә төбендә кем диген? Әлеге дә баягы Мөбәрәкша.
Фермалар янына коры чакта салам кайтарып калдыру, пешән ташып кую, сарыклар фермасының түбәсен яптыру Халикның өстеннән төшми, камчылап куа. Әллә бу теге чактагының юри үчен алам икән дип тә уйлап куям. Халиктан сорыйм, юк дей. Намусы уянды. Әнә шул намус куа ди. Халикның чын ярдәмчеләре икәү булып чыкты. Берсе крестьянча нык акыллы, практичный Мөбәрәкша булса, икенчесе Парторг Тәлгатов. Ул да юрист, 4-нче курс студенты. Өчәү җыелып алалар да, 10 ел буена председательдән председательгә күчеп йөргән котсыз йортның кара ягын тәмәке төтене белән төтәтеп, киләчәк көнгә колхозны зур юлга алып чыгачак эшләр белән хыялланалар. Кычкырып сөйлиләр. Тавышлары колагымны тондырып бетерә. Башта практичный Мөбәрәкшаның карлыккан тавышы гөбе төбеннән чыккан сыман ишетелә. Кыска гына, кадак суккандай саран гына итеп әйтә. Җитен чәчәргә кирәк. Утмуртлар җитеннән уңды. Пилга председателе Гаврила нәрсә ди? Где лен, там миллион. Бар Гаврила янына, нинди китаптан укып үстергәнен бел, хәзергесе көндә китап иң беренче акыл. Парторг Тәлгатовның кызу-кызу сөйләгән ачы тавышы яңгырап китә. Мөбәрәкша абзый дөрес әйтә. Җитен синең экономикаңны ныгытачак. Иген уңышын тиз генә яхшыртып булмый, ашлама юк, техника юк, колхозчының күңелен нәрсә беләндер үстереп җибәрергә, эшләгәнне бушка китмәячәгенә ышандырырга кирәк. Җитен орлыгына үзем барам, Гавриланың улы Лёша минем белән бергә укый, әтисенә шуның аркылы сүз әйттереп куярмын. Юк, ашламаны көтеп ятма, җирне ныгыта торырга кирәк. Бердән бер котылу юлы күп еллык үлән чәчү. Симәнәсе юк бит. Сабанчыдан 5-6 центнер клевер орлыгы сорарбыз. 3 елдан 5-600 гектарга җитәрлек симәнә бирә. Әле бер көн генә председателе банктагы счетыма арест салдылар. Син юрист кеше, өйрәт әле дип килгән иде. Юлын өйрәтеп җибәрдем. Гел безнең җайдан торып эшләргә булды. Алар шулай хыялланып төн үткәрәләр. Мин урам яктан ишетелгән шыбырт тавышларны тыңлап ятам. Өй буендагы өянке иртәнге җиләс җилдән әкрен генә гөжли. Бер агачта өздереп сандугач сайрый. Сандугачның кайгысы юк. Аңа тирәк булсын да, сайрарга таң булсын. Монда кешеләр хыяллана. Иртәгесен иртүк идарәдә, кырда, басу станнарында кешеләр киләчәк көннәрен кайгыртырга тотыныр. Бригадирлар белән, председательләр белән яңа дау, яңа низаклар кубар. Дөнья шулай икән ул. Гаугасыз бер генә көндә узмый. Тормышта тыныч кына, гамсыз рәхәт кенә яшәүчеләр дә бар. Минем белән яңа бистә мәктәбен бетергән Мәхлисә Ташкентка китеп, үзбәк егетенә кияүгә чыкты. Ярты гектарлы җимеш бакчабыз бар. Үзебез кызыл аракы кайнатабыз. Үз машинабыз белән йөрибез. 2 катлы агач йортта торабыз дип язган. Кешеләргә кияүнең дә рәтлесе, дөньяда тора белгәне табыла. Булмады инде минем бәхетем. Колхоз дип
Кеше бәхете дип авыз суларын корыта торган шар тиле Халикка чыгып әрәм булды яшь гомерем. Ни үзенә, ни кешегә дигәндәй, көн тудымы хәсрәт, кич җиттеме сагыш. Өздереп, сандугач сайрый. Мөхлисә мөгаен, сандугач сайрауларын рәхәтләнеп тыңлый торгандыр. Мин аны чуар парчалы үзбәк халаты кигән итеп, бергә китереп кушкан шымырт кара кашлы, кояшка янган кара тут йөзле, таза һәм шат күңелле итеп күз алдыма китерәм. Янында бер көтү баласы, ул аларны тез башына утыртып хөрмә ашатадыр. Мин аның бәхетеннән үләр чиккә җитеп көнләшәм. Һәм әллә ни гомер йокыга китә алмый ятам. Гаделлек итәм, авыл халкында ышаныч тудырам дип, Сантый Саматов бәләгә тарды. Дәүләткә тапшырганның 15%-ын колхозчыларга бирә бару хокукы бар икән. Ни өчендер Халик нәкъ әнә шул хокуктан файдалануны үзе өчен аеруча кирәкле чара дип уйлый. Чөнки ул шуның белән колхозчының ышанычын казанырга итә иде. Шул процентлар белән саташып йөри торгач, моның акыллы башына дәүләткә биргән ашлыкның 15%-ын түгел, ә кырда утырганның, ягъни әле җыеп алынасы игеннең 15%-ын бирергә дигән уй килә. Колхозчыга бүләргә 3500 центнер икмәк исәпләп чыгара. Ул чыккандай чаптырып ведомость төзеттерә, хезмәт көненә 1 килодан иген өләшеп ташлый, ә калган ашлыкка 100 баш сыер контрактовать итә. Мин бу вакытта МТСка кадрлар бүлегенә эшкә кергән идем. Халикның ярамаган эш эшләвен иң элек МТСта белеп алдылар. Директорыбыз Хәмзә Сафич мине үз итә иде. Иремнең тиешсез эш эшләвен сер итеп кенә ул миңа әйтте. Әгәр Халик ялгышканын райкомга үз теле белән барып әйтмәсә, 30 мең дип тормаслар, 2 дә уйламый төрмәгә ябып куярлар, диде. Кулымнан эш төште. Күңелемә хәвеф тулды. МТС ихатасы бездән әллә ни ерак түгел иде. Төшке аш вакытында өйгә чаптым. Халик өйгә кайтып кына тора иде. Елар чиккә җитеп, аның ялгышканын сөйләп бирдем. Халик мине кашларын җыергалап, өнәр өнәмәс кенә тыңлады. Мин шундук аңлап алдым. Колхозчыга 1 кило икмәкне белеп өләшкән ул Сантый, белмәмешкә салынган гына. Тагын 2 көннән Халикны җилтерәтеп, районга алып киттеләр. Ул елларны үз башкаланганнарның чәченнән сыйпамыйлар иде. Миңа ни өчендер Халикны өйгә дә кайтарып тормаслар, шуннан гына утыртып куярлар кебек тоела башлады. Халиктан бигрәк үзем кызганыч булып киттем. Аңа нәрсә? Төрмәнең ни икәнен белә. 2 дә уйламый киреп утырыр. Срогын да тутырып чыгар. Чыккач та әле мин хаклы идем дип күкрәк сугып йөрер. 3 балам белән мин нишләрмен? Шуларны күз алдыма китергәч, тәннәрем эсселе-суыклы булып китте. Үтереп башым авырта. Сулыгып күз кабагым тарта башлады. Ниләр дип кенә газаплый бу мине? Үзен уйламаса, мине, балаларын уйласын иде. Төн урталары җиткәндә капка төбенә машина килеп туктаганы ишетелде. Атылып урамга чыктым. Машина капкасыннан ишелеп Халик килеп төште. Иңнәренә барып сарылдым. Ниләр эшләдең син, юләркәем? Кайчан утырталар? Зинһар, урам уртасында паника куптарма, диде ул. Гадәтенчә үзеп, кыска итеп әйтте. Тик шунда гына эчемә бераз җылы керде. Я, турама бәгыремне. Әйт, ни булды? Дидем. Аш җылтып китерергә дә онытып, төпченә башладым.
Колхозчы икмәкле, мин страгачлы булдым, диде тыныч тавыш белән. Һәм әз генә елмаеп та куйды. Әйтерсең, аңа яхшы эшләгәне өчен бүләк биргәннәр. Халикның моннан соң да чәчемне агартырдай эшләре аз булмады. Озакламый ул МТС белән дау куптарды. Хәмзә Сафич аппаратында эшләгәнлектән, таяқның дәү башы минем өскә төште. Директор белән председатель принцип өчен ут уйната. Аларның утлы күмерләре минем өскә коела. Натурлата түләү ул заманда гектар башыннан иде. Кулында вымпел тоткан алдынгы комбайнчы Сабир 32 гектар арыш урган. Халик аңа гектар башыннан исәпләгәндә 32 центнер натурлата түләргә тиеш. Тегенең ни бары бер бун кирәкмәге бар. Халик әйтә, гектар башыннан түләмим, центнер башыннан түлим ди. Гектар башыннан түләү ул колхозчыны йыгып талау ди. Хәмзә Сафич әйтә, синең өчен генә айрым закон юк, түләмәсәң судка бирәм ди. Ул заманда шулай иде бит. Бармы синең итмәгең, юкмы, түлә, түлә, түлә. Хыт бөтен ашлыгыңны, орлыкка дигәнеңне, фуражыңны биреп бетер. МТСның анда эше юк. Халик иртән тора да пәнҗәргә чаба. Госпоставка алуларын үтенә. Госпоставкадан ни дисәң дә центнерына 5 сум акча керә. Азмы колхозның чыгымы? Колхозга акча керәгенә башлый. Хәмзә Сафич нишләп таза байлардан ашлык керми дип, мине Ирем Саматов янына җибәрә. Халик, дим мин елар дәрәҗәгә җитеп. Сиңа гына бик күп кирәкме соң? Нишләп син мине кара кайгыларга саласың? Закон бит бер синең өчен генә чыгарылмаган. Әйләнә-тирә барысы гектар башыннан түли. Табылган акыллы баш. Законны әйләнеп үтмәкче. Үлсәң дә сиңа законны әйләнеп үтәргә ирек бирмиләр. Син юри, миңа үч итеп эшлисең моны. Чыдамасын, китсен, директор Хәмзә Сафич миңа кырын карасын, мине эшемнән куып чыгарсын дип кыланасың. Сүзләремнең хаклы түгеллеген дә беләм. Халикның юри эшләмәгәнен дә белеп торам. Әмма йөрәгем шуарланган, гәрлегем ташып чыккан, нәрсә әйткәнемә исәп биреп тормастан, җанымда җыелганны Халик башына аударам. Ул мине кашларын җыергалап тыңлый, озынча чибәр йөзеннән күләгәләр уза, карчыга борынының канатлары сизелер-сизелмәс тетрәнеп куя. Ахырда ул түзми, тыен кыйтып, ярар, бүгенгә җитеп торыр. Калганын иртәгә әйтерсең, ди. Вакыт-вакыт күңелем җибәргән чакларда мин Халик ягына авып бетәм. Ул булып борчылам, Казаннан алып килгән балаларымны ул булып үгетлим. Бигрәкләрдә күп шул әтиегезнең эше, бигрәкләрдә кирәк җан шул сезнең әтиегез дип сөйләнәм. Халикны көлдерүсен генә эшли торган, үтә дә чыккан акыллы, зирәк кеше итеп күрсәтәсем килә. Балаларыма гына түгел, авыл халкына шуларны кычкырып әйтәсем килә. Хәер, алар моны миннән башка да беләләр бугай. Эшкә теләбрәк йөри башладылар. Саматов хезмәт көненең кадерен арттырды дип сөйләнәләр. Пилга председателе Гавриладан алып кайтып чәчкән 12 гектар җитен 2нче елны 75 гектар чәчәрлек уңыш бирде. 75 гектар җитен уңышы 250 мең сум табыш китерде. Мәбәрәк Шабзый Парторг Тәлгатов белән бик һәйбәтләп киңәшеп, ул акчаны спецсчет дигән статьяга кертеп җибәрделәр. Алай әйтсәң имеш, хезмәт көненә түләүне яхшыртырга була. Файдасы аның белән генә бетмәде, колхозга радио керттеләр. Нәрәтне радио белән бирә, ашыгыч карарларны радиодан әйтә торган булдылар. Җитен дигән хикмәтле нәрсә мал-туар караучыларга да акча бүлеп бирә башлады. Мин күңелемнән генә сөенеп йөрим. Җайлана бит иремнең эшләре. Бер күз генә тия күрмәсен.
Ләкин ул заманда яңа бер нәрсә уйлап чыгармаган көн аз иде. Инде барысы да көйләнеп бетте, инде эшләр җайга салынды дип кенә торганда, куян асрау, каз-үрдәк үрчетү дигән яңа бер нәрсә уйлап чыгардылар. Бөтен дөнья шул турда шаулый. Безнекеләр дә җиң сызганып эшкә тотындылар. Алагаемга ду китереп колхозчылардан контрактация белән куян җыеп алдылар. Бу эшнең энтузиасты итеп практичный Мәбәрәкшаның мал-туарны бик тә ярата торган олы улы Сөләйманны куйдылар. Элекке бер бригада өен куян торагына әйләндерделәр. 50 баш куяннан район күләмендә үрнәк ферма оештырылды. Китте мин сиңа әйтим кар йомгагы тәгәрәп. Шушы базада район куст семинары җыйдылар. Энтузиаст Сөләйман белән куян караучы Вәгыйз ничә колхоздан килгән председательләргә, ферма мөдирләренә тәҗрибәләрен сөйлиләр. Район газетасы Кызылтаң колхозын мактап, зур гына бер полоса чыгарды. Халыкның нигәдер сөмсерләре коелып йөри. Дәшми, йөнле рәтле сөйләшми, ни булды икән тагын дип моңа вашватам. Бер көнне каз үрчетүче Мәбинә белән сөйләшкән чакларына туры килдем. Халик абзый, сез үзегез акыллы гына кеше. Ниткән эш инде бу? Ди Мәбинә. Тавык йомыркасыннан без табыш алабыз. Казлар шул табышны ашап, йотып баралар. Колхозчыдан 50 баш каз җыйдык. 7 бәпкә чыкты, әдәм мәсхәрәсе. Шаулама, Мәбинә. Алар безнең данны күтәрде. Кызыл таңны республикага ирештерде. Галстук тагарга кирәк аларга, ди Халик. Әллә шунлап, әллә шаяртып әйтә. Инкубатордан 2000 чамасы үрдәк бәпкәсе алганнар иде. Көзгә таба Иж елгасы култыклары аппак булды. Казаннан килеп фотографлар шарт-та-шарт рәсемгә төшереп йөрделәр. 50 баш куян көзгә таба 150 башка җитте. Кая карама Халикны мактыйлар. Район газетасында да Саматов, өлкә газетасында да Саматов. Тик Саматов үзе генә әвене янган кеше төсле йөри. Идарәдә исәпләп чыгарганнар, 150 баш куян 400 баш сарыкка исәпләнелгән клеверны ашап бетергән. Үрдәк казның ашаганы итеннән 3 мәртәбә кыйбатка килеп төшкән. Алайда Халик бу юлы дау күтәрмәде. Колхоз активын җыеп, кайсыдыр бер академикның китабын кат-кат укыдылар да, махсус фермалар булмау сәбәпле дигән үтә дә акыллы бер сылтау табып, бик әллә ни кысмыйча гына алтын бәясенә төшкән куяннарны, иш суларын балкыткан үрдәкләрне әкрен генә бетерә башладылар. Радиоларда тынды, газеталарда Саматов исемен тәсбих урынына тартмас булдылар. Аның каравы озак та үтмәде, өлкә газетасында председатель Саматовка багышлап «Травопольный король» дигән мәкалә бастырып чыгардылар. Район вәкилләре чатыр чабышып килде, карап торып клевер җирләрен сөрдерттеләр. Шулай да вәкилләрне борыннарыннан сөйрәп йөртә торгач, Җайлангар урман артындагы аулак бер почмакта 270 гектар клеверны сөрдертмәй алып калдылар. Үлән басуларын бетерүнең файдасы күзгә бик тиз күренә башлады. Сөт тапшыруда районда беренче урынга чыгып килгән колхоз яшен сугып сындырган агач төсле кинәт артка уп төште. Күрше Фрунзе колхозыннан бер көтү халык килеп, Халикның байрагын алып киттеләр. Бу хәлләргә күнегеп кенә килгәндә, яшьчур иянәгә башланды. Халик көн дә фермада, төн дә фермада, коммунистларны чиратлап дежурга куйды. 1000 газапка төшкән бер ай йокысыз төннән соң иянәк узды. Район комиссиясе 67 баш дуңгыз баласына акт язып кайтып китте.
артыграк ташкына иде. Әлеге дә баягы Халикның булсынга йөрүе җиңде. Дүртенче бүлек. Ни булды минем бу халигыма? Колхозның мал-туарын үләнсез калдырдылар. Парт билетында каты шелтә асылынып тора, ә ул һаман ширешә. Газеталардан укып, Белоруссиядә атаклы Рассвет колхозы барлыгын белеп алды. Башта парторг Тәлгатовны җибәрде, аннары үзе барып кайтты. Җитенне Рассветтагы кебек кул белән түгел, машина белән үстермәкчеләр. Хезмәт көненә акча түләү ясады. Анысы да җиңел булмады. Авантюра дип җанына тиделәр. МТС базасының таза байларда булуыннан файдаланып, авылны электрлаштыра башлады. Ел сайын 30-40 йортка ут керттеләр. Уеныш түгел бит, баганасы, чыбыгы юк, монтерларын табарга кирәк. Сугыш елларында бик беткән, бик ышанган хуҗалыкларга өмәләр ясап, йортлар салдыра бу. Хуҗалар туе ясый, Халикның түбәсе күккә тигән, үзенә йорт салып кергәнмени. Килгән көннәрдәге тиле гадәте тагын әйләнеп кайтты. Төннәрен ишекле түрле йөреп, марш атлап үткәрә, үзе белән үзе сөйләшә. Колхозга акыллы җитәкчелек итү, кадрлар булдыру дигән сүз. Яхшы бригадирларың булмаса, 0 син, Саматов, ялгыз 0. Завхозсыз кая барасың, бухгалтерсыз. Бик шәп экономист кирәк. Парторг Тәлгатовтан уңдым. Хыялга бай, ышандыра белә, ләкин бит ул гомергә бездә тормаячак. Институт бетерүгә юрист булып китәчәк. Аның киләчәге юриспруденция. Югары партия мәктәбендә укучы Әнвәр Тавилов бар. Әллә шуны үзебезгә кайтарыргамы? Башлы егеткә охшый, кәҗүнни булып чыкмаса. Колхозның үз инженеры, үз механигы булырга тиеш. Хезмәт көненә 1 кило ашлык түләү ясадык. Ансы яхшы. Сакларга шуны, сакларга. Бурычның 1 миллионын түләдек, калганын списать итсеннәр. Минем сантыемның төннәр йокламый уйлап йөргәннәре дөрескә чыга бара. Ул үзе дә сизмәстән МТС техникасын алуга әзерләнгән булып чыкты. Хөкүмәт карары чыгуга район җитәкчеләре кызыл таңга ябырылдылар. Халик Габдрахманович, синдә акча бар, давай үрнәк күрсәт. Каты шелтә бирсәләр дә Халик, үрнәк күрсәтәсе булса да Халик, ярыялы Саматов бар. МТС техникасын МТС мастерскойын алырга йөри бу. Белгечләр чакыртып бәя куйдылар, түләп бетерү срогын билгеләделәр. Механизаторлар колхозга элеккечә гектар башыннан түләү белән күчәргә тиеш. Саматов тагын үз 90-ын тукылдата башлады. Юк, ул гектар башыннан түләргә риза түгел, аңа совхоз нормасы булсын. Центнердан. Бу имеш югары уңышка стимул. Механизаторлар бригадиры Габдулла Маликов әйтә. Мин риза ди. Колхозчыдан безнең кай җиребез артык, доходыбыз хәзер кимесә соңыннан артыр ди. Идарә җыйдылар, колхозның гомуми җыелышында сөйләштеләр. Саматов шул хәтле тырышты,
тәки совхоз нормасын үткәрттерде. Менә китте низах. Элек 2-3 машина будай алып кайткан комбайнчылар бер машина белән кала. Тегеләрнең хезмәт көне 2,5 мәртәбә кимеде. Районнан килеп бер кысалар. Механизатор халкы бер тирги. Алай да шыдаса шыды икән кеше. 2 ел уздымы, юкмы? Габдулла Маликов белән моның әйткәннәре тагын дөрескә чыга башлады. Механизаторларның уңышны әйбәтрәк аласылары килә, тракторчысы да җирне әйбәтрәк сөрә, комбайнчысы да сирәк басу сайлап йөрми, кышын басуга тирес чыгарыйк, ашлама ташыйк дип өйгә килеп йөдәтәләр. Стимул? Кайткан ашламаны да әгерҗе станциясына аударып калдырулар бетте. Гектардан уңышны ничек тә күбрәк алырга кирәк. Колхоз тауга менеп бара. Авыр йөккә җигелгән ат кебек гыжлый, туктап тора. Ләкин менә, ширешә менә, Халикның үзе кебек. Иген уңышы да үсә, акча өләшү дә арта. 2-3 ел бик ныгытып билләрне буып тартканнар иде. Кызыл таң белән Фрунзе колхозы миллионерга чыкты да куйды. Менә кайчан минем сантыемның сөенер көннәре җитте. Тик Халикның алама бер гадәте бар. Сөенешен дә әдәм рәтле сөенә белми. Кайгыга да башын салып йөргәне юк. Гаделсезлек булса гына тиресеннән чыгардай булып шашына. Ул якка кан бик кызу. Миллионер булдык дип бәйрәм итәргә чамалап килгән Мөбарәк абзыйны җайлап кына үгетләп чыгарды. Сарыклар фирмасын салып бетерәсе бар, культура сарайына фундамент сала башларга кирәк. Бәйрәм кайгысы түгел янәсе. Халикның сөенеше белән кайгысы янәшә йөргәнгә мин күнеккән идем инде. Миллионер булганның 2нче көнендә үк күкрәп яшенләп, хәсрәте дә килеп җитәр әле дип көтеп яши башладым. Андый хәсрәт озак көттермәде. 62нче елны яз бик матур килде. Игеннәр күкрәп үсте, авыл картлары елның килешенә эштән генә сөенеп, бер күз генә тия күрмәсен дип йөриләр. Халик эшне каты кул белән алып бара. Арыш басулары дугалы ат күмелерлек. Такыр елны тырышканнан икеләтә нык тырышырга кирәк. Механизаторлар центнер башыннан булганга ашлыкны көрәп алачак. Төнне көнгә, шәфәкне таңга ялгап эшлиләр. Колхоз кәнсәләрендә кеше калмады, яшелчәдән, җимеш бакчасыннан кырга күчтеләр. Халикның йоклаганы да юк. Аяк өсте яки утырган җиреннән генә ширем итеп ала да кырга чаба. 9 көн тула дигәндә арышны урып бетерделәр. Бодай урырга керешкәннәр иде. Китте яңгыр, ярты көн ява, ярты көн аяз. Комбайнчылар, летчиклар кебек көн аязганны каравылдыйлар. Машиналар пәнҗәр юлыннан кайта алмый интегә. Халикның теге чакта 2 институтта бер юл укыган заманындагы кебек чыкмаган җаны да, таралмаган сөяге генә торып калды. Көннәр буе юш кием белән йөргәнгә Халик бик хәтәр салкын тидереп больницага керде. Анда да әле карышып маташкан була. Яңа сайланган парторг, югары партия мәктәбен бетереп кайткан Әнвәр Тавилов районнан врач чакыртып, ай-ваена карамый, сәгате минуты белән илтеп салды. Больница әлдә ярый үзебездә, таза байларда. Балаларым янында күрше хатынын калдырдым да, үзем дә кердем Халик янына. Кирәк җан, мин әйтәм, юньле рәтле дәваланмас, я качып чыгып китәр дим. Үзем карап, үзем терелтергә исәплим. Көне буе янында утырам. Тизрәк тереләсе булгач, Халик та каршы килми. Хәл белергә райком секретаре Байназаров килде. Үз гомерендә бер мәртәбә Халикның да сөенгәнен күрдем. Сүнеп барган күзләренә нур керде.
Кайнар кулы белән беләгемнән тотып әйтә: "Хәл белергә Галим Саттарович үзе килгән. Син әйтәсең, минем берәүгә дә кирәгем юк дисең. Менә бит, килгән." Райком секретаре баш врачны чакыртып алды да: "Терелтегез безнең председательне. Чыксын тизрәк. Монда унарга ярамый аңа", диде. Халикка карап, иптәшләрчә елмайды. "Борчылма, Саматов, ныгытып терел. Колхозыңа вәкил калдырам. Эшләрең артка китмәс." Әнә шул сүз ошамады Халикка. Ни пычагыма кирәк ул вәкил ди. Парторг бар, бригадирлар бар, идарә бар. Телефоннан колхоз хәлләрен сораша башлады. Хәлләрне парторг Тавилов хәбәр итә. Ул яшь кеше, алдаша белми, юатып та маташмый, туп-тур әйтә. Секретарь килеп киткәнгә 2 көн үткән иде. Шулай телефоннан сөйләшә минем Халигым. Күрәм, телефон трубкасын тоткан кулы дерелди, йөзе көл кебек агара бара. Ни булды дим? Әйләнеп тә карамый. "Сез нәрсә? Кем кушты? Башың бармы синең, юкмы? Мин синнән сорыйм, кем кушты? Үтердегез, пычаксыз сойдыгыз." Күзләре урыныннан чыгар дәрәҗәгә җитеп шашына башлагач, телефон трубкасын йолкып алдым. Врачны чакырдым, көч-хәл белән урынына яткырдылар. Баксаң, күрсәң, орлыкка дип әзерләнгән 800 центнер бодайны дәүләткә затканнар икән. Кем кушканмы? Уполномоченный. Имеш, тагын җыярсыз. Җыярсыз? Җыярсың бар. Яңгыр астында яткан бодайдан орлык җыеп кара. Халик ярсына. Үзен үзе белештермәс дәрәҗәгә җитеп дулый. Мине дә, сестраларны да, врачны да тыңламый, киемнәрен эзләп коридордан чаба. Ниһаять мин аның сабырлыгы беткәнен, үләр чиккә җитеп ярсыганын күрдем. Аны больницада алып калу мөмкин түгел иде. Кайту белән вәкилне идарәгә чакыртып китерде. Бер генә кычкырды: "Бүген үк китегез! Вон! Юкса эт өстереп куармын." Шул ук көнне кайтып китте вәкил. Шул ук көнне райбашкарма председателе Фәхриев килеп җитте. Анысы да Халик кебек кайнар адәм, ләкин башта Халикның ачуын кабартыр өчен сабыр тавыш белән сөйләшеп маташты. "Партия карарларын үтәмәскә булдыңмы, Саматов? Власть вәкилен куып җибәрәсең. Бик шәп." Кинәт өстәлгә йодрык белән китереп борды. "Саботажник! Райком күрсәтмәсе сиңа бер тиен дә тормай. Менә сиңа 1,5 центнер өстәмә задание. Үтәмәсәң, үзеңә үпкәлә." "Өстәмә планны күптән үтәдек. Тагын үтәрсез. Үзеңдә глубинка ачасың. Тирә-як колхозлардан икмәк кабул итә башла." Халик та курка торганнардан түгел. "Син үз кабинетыңда түгел, Фәхриев. Йодрык тыйма миңа. Әгәр колхозга килеп командовать итәргә телисең икән, мә ачкыч, мә печать, итә бир." Әнә нинди хәлгә китереп җиткерделәр авыру Халикны. Фәхриев сүрелә төште. Саматовның тирләп чыккан битенә карап: "Кызынма, Саматов. Киттек амбарга", ди. Киттеләр. Мин дә ярып бардым. Халик бит шыгырыннан чыгып бара, Алла сакласын. Хуштан язып егылуы бар. Юк, мин инде аны миһербансыз адәмнәр кулына бүтән калдырасым юк. Шушы бәләләрдән исән аман алып чыксам, алып китәм Казанга. Җитәр, күп мыскыл иттеләр. Элекке заман түгел. Амбарга киләбез. 4000 центнер ашлык амбар алдында ята. Тау-тау кешел.
Икмәгең күп бит, ди Фәхриев. Аз түгел. Ә нигә карышасың? Дәүләткә бармый ул. Фуражга гына яраклы. Ник? Кызган? Карарбыз. Барырмы, юкмы? Фәхриев бездән туп-туры пәнҗәргә киткән. Заготзернодан лаборатория килеп төшә. Бер автомашина, 3 лаборант кыз. Халик начаррак төшләрен күрсәтә. Аңар фураж кирәк. Ашлыкны яраксыз тапсалар, фуражлы була янәсе. Бер катлы сабый. Үзе чиста күңелле булгач, бүтәннәр дә шулай дип уйлый. Нәтиҗәсе нәрсә? Кызыл таңда икмәк чирий. Саматов 4000 центнер икмәкне бозган. Менә кайчан район аппараты хәрәкәткә килде. 5 көннән бюро. Халик аңлап алды. Икмәк чиретте дип төрмәгә тыгачаклар. Фәхриев тә, вәкил дә Халикны гафу итмәячәк. Ләкин Халикның анда эше юк, икмәкне сакларга. Икмәкне сакларга. 5 көн Халик кебек тиз уйлый белә торган кешегә бик озак гомер ул. Кырдан 4 комбайн самоходканы кайтартты, бер-бер артлы тезеп куйды да, комбайннар аша үткәреп тора. 3 сортировка белән җилләтәбез. Ир бирмәк, җан бирмәк ди. Мин дә җиң сызганып тотындым. Кипшергән ашлыкны шутлап кабул итәм. Ашлык кипшереп кенә калмый, чистара да. Колхозчылар да дәртләнеп тотынды. Бердән икмәкле булалар. Икенчедән Саматовны кулдан ычкындырасылары килми. Азмы булышты ул аларга? Азмы алар өчен хәсрәт чикте? Аларның тырышканнарын күреп, минем күңелләрем нечкәрә. Сортировкадан чыккан ашлыкны ябык ындырга кертеп, зернопульттан үткәрәбез. Аннан сушилкага озатасы. Тәүлек буе 3 смена эшли сушилка. 3 көн тулды дигәндә, 1700 центнерны киптереп бетерә яздык. Тагын 3 көн тырышсак, 4000 центнер икмәкне коткарып калабыз. Фәхриевка кемдер җиткергән. Саматов икмәкне киптереп бетерә. Халикны 5 көннән түгел, иртәгесен үк чакырталар бюрога. Парторг Тавилов белән икесе иртә таңнан машина куып пәнҗәргә киттеләр. Халик бюродан курыкмый. Аның бар борчылганы икмәк. Китәр алдыннан ул колхоз механикын чакыртып алды. Мөбарәк Шабзыйны чакыртты. Сушилкага эшкә күчкән Мөбинәне чакыртты. Туганнар, бер генә минутка да эшне туктатмагыз. Бу минем приказым да, үтенечем дә. Миннән башка бер кешене дә тыңларга хакыгыз юк, диде. Пәнҗәр бездән 20 чакрым. Юллар бозык, кайчан барып җитәләр дә, кайчан кайтып җитәләр. Күңелемдә ут, сулыгып, күз кабагым тарта. Юк, мин Халикны эшеннән алырлар дип курыкмыйм. Алсыннар. Мин хәтта шуны телим. Ичмасам, әдәм рәтле тыныч эшкә күчәр иде. Тырышып ярамый кеше койрык булгап ярый. Халикталарның берсе дә юк. Аның үзе шанган иманы бар. Ул дөреслек, ул намус, ул булсынга эшләү. Аны аңламадылар. Аны көчләргә, ирексезләргә теләделәр. Аның сырт йоннары кабарды. Бәлки ул үзенең үлеменә киткәндер. Ходаем, бик артык тискәреләнмичә, дуламыйча, ипләбрәк сөйләшсә, ичмасам эшеннән алу белән туктарлар иде. Күрәгең таза булса, эш биткәнмени? Мин аңар Казаннан 100 эш табып бирәм. Бу юлы инде ул бәлки карышып та тормас. Җитәрлек сабак укыттылар аңа. Шыр тиле булмаса, аңларга тиеш. Төрмәгә генә башын тыга күрмәсеннәр. Эшен алу бер ни түгел. Эшеннән алганга сөенәм генә. Күңелемнән мин 40 тапкыр шул уйны уйладым. Халикны үзем белән Казанга алып китәр өчен
әллә ниләр эшләргә әзер идем мин. Кич җиткәнче 2-3 тапкыр идарәгә барып кайттым. Парторг Тавилов хатыны Хәдишәдән белештем. Хәдишә яшь хатын, дөньяның ачысын төшесен татымаган. Мондый тәшвишне беренче тапкыр күрүе булганлыктан кайгыра да белми. Нәрсә булсын аларга? Юри эшләмәделәр бит, ди. Мине юатып маташа. Авыл өйләрендә утлар кабынып, берничә көн яумый торган яңгыр тагын сибәли башлагач, балчыкка, ләмгә батып, машиналарын Җайлангар урманында калдырып, Халик белән Әнвәр кайттылар. Мин хәл сорашырга ташландым. Халик теләр-теләмәс кенә әйтте. Бюро булган. Аны председательлектән алалар икән. Бар сөйләгәне шул булды. Мин бик ялынгач, тагын 2 сүз өстәде. Дөбердәтеп аласылар. Тагын 1 сәгатьтән Халикны партактивка чакыртып алдылар. Активны Халиклар белән килгән прокурор ярдәмчесе Хәмзин үткәрә. Карар чыгаралар. Райком бюросы карарын дөрес дип табарга, шул хакта парторг Тавилов иртәгә гомуми җыелышка хәбәр итә. Колхозчылардан 5 кеше, коммунистлар, райком карарын яклап чыга. Җыелышны иртән сәгать 10-га билгеләделәр. Сәгать 8-ләр тирәсендә райком секретаре Байназаров килеп төште. Үзе белән яңа председатель дә алып килгән. 10-га чакырган халык 9-да ук килеп тулды. Саматовны төшерәләр дигән хәбәр олысын кешесен урыныннан кузгаткан. Тик амбар янында ашлык җилләткән төштәгенә Мөбинә, Мөбәрәкша абзый, механик Нурмөхәммәд торып калган. Халик аларга ни ялынсалар да җыелышка килергә рөхсәт итмәгән. Ул җыелыш гомердә онытылмаслык булып хәтеремдә калды. Бүген ничәмә еллар узганнан соң да мин аны яттан сөйләп бирә алам. Райком секретаре Байназаров яшел япмалы өстәл янына чыгып баскач, клубка күз төшерде. Биек, якты, сулышларың иркенәеп китәрлек. Кара, дидем күңелемнән үчегеп. Саматов салдырган клуб. Культура сарайы. Бүген син аны алып ташларга тиеш. Эшләгән ярамый сезгә. Ялагай ярый. Секретарь үзен олы итеп тота. Унлап кеше президиум өстәле янына чыгып утырганчы, залдагыларга сүз катмады. Клубны күзәтә. Йөзендә елмаю. Менә прокурор ярдәмчесе Хәмзин чыгып утырды. Парторг Тавилов чыкты. Алдынгы колхозчылар чыктылар. Миңа таныш түгел кара костюмлы яшь кенә бер егет тубал чаклы чәчен куллары белән баскалап, өстәл янында күренүгә, минем арттан хатыннар: "Кутусов, яңа председатель", дип пышылдашып алдылар. Халигым никтер кызганыч булып китте. Эшлә дә, ватык арба кебек чүплеккә атсыннар имеш.
Әллә югыйсә президиумга да утыртмаска исәпләре? Юк, утырттылар. Байназаров үз янына чакырып алды. Халикның утырып җитүе булды, парторг Тавилов шундук залга төбәлеп: «Иптәшләр», диде. Рәттән рәткә кыштырдау, шыш-пыш килүләр шуылдап узды. 500 кеше сыйышлы зал тын калды. Мин шигә тамырымның сулкылдап тибүен ишетә башладым. «Иптәшләр, гомуми җыелышны ачык дип белдерәм. Көн тәртибендә председатель мәсьәләсен карау. Каршылар юкмы?» Тынлык. «Алайса, башлыйбыз. Мин сезне мәсьәлә белән таныштырып узыйм». Әнвәр бик тырышып кырынган, өстенә зәңгәр костюм, ак күлмәк кигән, галстук таккан, кәгазь тоткан кулы сизелерлек дерелди. Ул тотлыгыбрак чыккан кыюсыз тавыш белән сүзләрне азапланып эзли председатель Саматов турындагы райком бюросы карарын аңлатып бирде. Аннары партыйшма карарын сөйләргә тотынды. Аның хәле авыр. Ул Халикны да йыкмаска, райком каршында да начар булып күренмәскә тырыша. Яшь шул әле, тәҗрибәсез. Тормышта алай булмаганын белми. Элек кенә ул бер юлы 2 байга хезмәт иткәннәр. Тәлгатов булса, алай эшләмәс иде дип уйлыйм. Яшь парторгның үзен тотуы халыкка ошамады. Моңарчы тыныч кына утырган зал умарта күче кебек гөжли башлады. Байназаров сулы графинның бөкесен алып, аңар карандаш белән озак кына кагып торырга мәҗбүр булды. Алай да халык тынычланмагач: «Иптәшләр, вакытны әрәм итәбез, шауламыйк», диде. «Минемчә мәсьәлә ачык. 4000 центнер икмәкне бозганы, 67 дуңгыз баласын һәлак иткән өчен председатель Саматовны эшеннән алырга. Райком бюросының карары шундый. Кемдән инде сорау бар? Кем чыгып сөйләргә тели?» Арткы рәтләрдән кемдер: «Мәсьәлә ачык түгел», дип кычкырды. Халык дөбердәшеп шул якка таба борылып карады. Мөбәрәкша абзыйның олы улы Сөләйман басып тора. «Сезгә нәрсә аңлашылмый, иптәш? Фамилиягызны белмим». «Миңа Галим Саттарович менә нәрсә ачык түгел», диде Сөләйман, һәм кулына тоткан кепкасын йомарлаштыргалап, бер кавым дәшми торгач, сүзен ялгап алып китте. «Ягъни, быел кыш көне мал кырыла башлагач, безгә районнан 5 кешелек комиссия килде. 67 дуңгыз баласының яшьчурдан үлгәнлегенә акт язып, кол куеп, печәт басып киттеләр. Монда Саматовның ни гаебе бар? Мин һич кенә дә аңламыйм. Сез нигә председательне ул эшкә китереп кыстырасыз? Чистый тапканнар апалдай кеше. Саматов тырышмаса, ярты ферма кырылып бетә иде. Әнә күршеләргә карагыз, 350 баш дуңгыз мала аягын сузды. Әлбәттә шулай, дөресен сөйләргә кирәк, ничу!» Кызыша барган залны тынычландыру өчен тагын байтак көч түгәргә туры килде. Шуннан соң бер артлы чыгып, кыска гына әйтеп 5 кеше сөйләде. Күрәсең, кичә парт җыелышта билгеләп куелган кешеләр булгандыр. Саматовның эшләгән эше дә бар, радиодан да күп аңлатты, өйләребезгә кереп хәлебезне дә белде дип, бик үк әһәмиятле булмаган якларын санап киттеләр. Аннары райком бюросының карарын дөрес дип тапканнарын әйтеп, Саматовны эшеннән азат итәргә, яңа килгән яшь кешегә эшне тапшырырга кирәк дип нәтиҗә ясадылар. Инде барысы да көйләнгән кебек иде. Парторг Тавилов мәсьәләне тавышка куйды. Саматовны председательлектән алырга дип 6 кеше кул күтәрде. 500дән артык кеше Саматов ягында торып калды. Китте бәхәс, китте сүз көрәштерү. Авыл советы председателе Исмәгыйлов Дауыт күтәрелде.
Озак еллар шушы эштә эшләп, халык акылын үзенә туплый барган, соңгы елларда корсак үстереп җибәреп тынычрак, гамсезрәк тормышка күчкән бу абзый сөйләсә дә, ышандырса, ышандыра да белә иде. Сүзен ул өлкәннәрдән башлады. Җәмәгать, ил картлары, нишләп без булай үзебезне үзебез азаплыйбыз? Саматов Халикка начарлык телибезмени? Ул егылып үлсен, тарта сеңгере өзелсен дип әйтәбезмени? Саматов Халик эшләде, үзенә тиешлесен. Рәхмәт. Инде калганын булдыра алмый икән. Бигайбе, күчәндермик. Үзебез дә гаепле. Вакытында ярдәм итә алмадык, булышмадык. Аның эшләгән эшенә контроль да ясап бетерә алмадык. Озын сүзнең кыскасы, Саматов Халикны без кулдан ычкындырдык, алга таба җитәкли алырдай олы җитәкче итеп тәрбияли алмадык. Менә шуңар күрә гаепне үзебезгә дә алып, бушатык эшеннән, куйык яңа иптәшне, яшь иптәшне, көчле иптәшне. Авыл советы башлыгы никадәр оста сөйләмәсен, күпме генә хәйләләмәсен, азакы нәтиҗәсе белән эшне бозып ташлады. Ул сүзен сөйләп бетереп, урынына да утырып җитмәгән иде әле, балта остасы Ахунҗан сикереп торды. Агач ботакларын балта белән чапкандай селтәнеп, сүзне вак йомычка кебек чәчә башлады. Туктаптыр син, энем Давыт. Авыл советы булсаң да, кулыңда печәт тотып утырсаң да, мин барысында дөрес сөйлим дип ялгыша күрмә. Шулай ук безне, авыл картларын, үз арбаңа җигеп куярга да ашыкма. Кем безгә авыз тутырып ипи ашатты? Саматов? Кем безгә йорт салып бирде? Саматов? Саматов безгә килгән чакларда без кемиек? Авызыбызны ачсак, үпкә бавырыбыз күренеп тора торган хәерче идек. Эш көне безгә безнең кайчанда булса бер тиен акча алганыбыз барымы? Яле, күзгә карап әйтегез, барымы? Юк, дип гү килде зал. Дөрес әйтәсез, югые. Хәзер безгә Саматов кирәк булмый башладымыни? Без аны бер селтәнүдә агачыннан кисеп төшергән ботак кебек алып ыргытмакчы булабызмыни? Шаярмыйк, җәмәгать, ничу? Камбар алдында арыш кызып ята икән, бер Саматов кына гаепле түгел. Ул күпче дә гаепле түгел, әгәр беләсегез килсә. Саматов Габделхалик булсынга йөреп аяктан егылды, больницкә кереп ятты. Аны аннан әдәм рәтле дәваланырга да ирек бирмичә атылып, бәрелеп чыгарга мәҗбүр иттеләр. Кем дип сорыйсызмы? Районнан китертергән упал намушынный? Аның райком алдында бик тәти җегет булып күренәсе килә. Шулай ук медаль аласы килә. Тотта да бу безнең күз карабыз кебек итеп әзерләнгән 800 центнер бодайыбызны задание өчен дип җиңел кулдан гына җиппәртеп тә куя. Ләлләлләллә, акыллы баш. Син әле аны башта чәч, аннары ур, аннары 3 трит сортировкадан үткәр, амбарга яңгырларга чылатмыйча салып куй. Менә шуннан ары күрербез. Син ул симәнә бодайын җиңел кулдан гына өстәмә план исәбенә җибәрергә праваң бармы, юкмы? Менә шул, җәмәгать. Минем кара акыл белән уйлый торган фикерем шундый. Байназаров иптәш, син миңа кырын карама. Шулай ук бу алама карт сүз урынына йомычка чәчте дип кашыңны да җыерып утырма. Дөресен дөрес итеп сөйләргә кирәк. Мин председателебез Габделхалик эшеннән бик тә канәгать. Ул эшләсә, әле үземдә кулга балта тотып, сарык бәрәннәренә абзар салып биргән ниятла бирим. Шулай ук яңа мәктәп салынасы дип ишетеп торам. Ходай гомеремне биреп, аңарда катыша алсам, күп шидә начар буласы түгел.
Инде килеп аңлатып бир алмаган булсам, әйтим. Мин Кызыл таң колхозының балта остасы 70 яшьлек Ахунҗан председателебез Саматов Габделхаликны эшеннән алуга гүпшидә каршы. Балта остасы Ахунҗаннан соң халыкның ярсынуы шул дәрәҗәгә җитте, Байназаров тагын сөйләми булдыра алмады. Биредә кайбер иптәшләр Саматовны яклау юлына бастылар, дип тыныч һәм сабыр булырга тырышып сүз башлады ул. Әйтерсең, райком Халик Габдрахмановичның эшләгән эшен күрми. Аның эшенә, әйтерсең, без күз йомабыз. Юк, иптәшләр, эшләгән эш югалмый. Саматов 7 ел эчендә бик күп эш эшләде. Фермаларны яңартты, уңыш алуны яхшыртты, колхозны кадрлар белән ныгытты, һәм башкалар. Ләкин без барысында Саматов кына эшләде дип сәяси хата ясыйбыз түгелме? Күзләрегезне киереп ачып, тирә-юньгә игътибар беләнрәк карагыз әле. Кругом күтәрелеш, кругом үсеш. Юк, хөрмәтле иптәшләр. Колхозлар Саматов ихтияры белән түгел, партия һәм хөкүмәт ихтияры белән. Әгәр беләсегез килсә, колхозчылар, эшчеләр, бөтен халык ихтияры белән үсәләр. Әлбәттә, Саматовның да оештыручы буларак бу эштә катнашы бар. Тик аны күпертеп, әллә ниләр ясап күрсәтмәскә кирәк. Ирешелгәннәр белән канәгать булып яшәү коммунист өчен, партия члены өчен ят бер нәрсә. Райком әйтә, Саматов тынычланды ди. Саматов таләпчәнлеген югалтты ди. Андый сифатлар белән хәзерге этапта зур бер производствоның 6000 гектар җире булган колхоз производствосының командиры булып булмый ди. Логикасы начар эшләми Байназаровның. Ораторлык куәсе дә, Худайга шөкер. Ләкин нигә соң әле ул ялыныр дәрәҗәгә җитеп әгъвали колхозчыларны? Ул бит бюрода Саматовка дөбердәтеп алырбыз дигән. Әгәр залда Саматовның эшен үз күзе белән күргән кешеләр утырмаса, бер хәер иде. Байназаров аларны кайнар сүзе белән ышандырып та куйган булыр иде. Мисал таләп итә залдагылар. Ярты сүздә бүлеп кычкыра. Мисал ягына киткәч, эшләр сайыга. Язга отчет чорыннан бирле текә күтәрелеш булмады, ди Байназаров. 5-6 ай эчендә текә күтәрелешне ничек булдырасың? Әнә бит, колхозларны 53-нче елдан бирле текә күтәрү бара. Ләкин бик текәләнеп китмиләр бит. Текәләнеп китсәләр, үзәк комитет ел сайын авыл турында сөйләп, 2 пленумның берсен авыл хуҗалыгына багышламас иде. Урып җыю күрсәтелгән срокта үтәлсә дә, югалту бар, ди Байназаров. Кемдә югалту, дип караша зал. Атналар буе баш өстендә явып торсын да, югалту да булмасын. Ашлык кыза, ди Байназаров. Кызмый хәле юк. Басудан коры килеш кермәде бит. Тизрәк кайтару, дымлы булса да ындыр табагына аудару ягын карадык. Үз җайы белән барса, Саматов авырмаса, өстәмә ашлык түләтергә дип вәкил маталап йөрмәсә, җилләтеп тә, киптереп тә бетергән булыр идек. Барлык тавышларны ярып, зал өстенә Мөбарәк абзый күтәрелде. Әгәренки Байназаров иптәш Саматовны урыныннан алырга дип каныккансыгыз икән, сез аны алмаенча туктамассыгыз инде. Анысын гына беләбез. Илләдә мәгәр бу эшне безнең Кызыл таң колхозчыларының ихтиярыннан башка эшлисез икән, райком әле соңгы чик түгел. Дөреслекне таба торган бүтән төрле юлда бар. Безнең ише буразнага бил бөккән кешенең дә сүзен бик һәйбәтләп тыңлый белә партия. Анысы
Ахунҗан карт сөйләгәннән дә кайнаррак булып чыкты. Йөрәк түреннән чыккан сүзгә халык гөр китереп кул чапты. Аннан соң Тавилов торып аңлатып маташты. Байназаров тагын үзенең ораторлык куәсен эшкә җикте. Берсе дә ярдәм итә алмады. Кул күтәрткәннәр иде, 6 уңай, 500 каршы. Менә шунда мине Байназаровның мәсьәләне бөтенләй көтелмәгән яктан китереп куярга маташуы сагайтты. Ул халык гөжләгән арада Халикка таба иелеп, аның белән озак кына сөйләште. Тегесе башын чайкаштыргалап торды. Нигә чайкый? Аңламадым. Халик аягүрә басты. Үтә дә якын итеп, үзен эштән азат итүләрен, бик тә арыган булуын, сәламәтлеге җитмәвен, райком карарына буйсынырга кирәклеген әйтте. Тик шунда гына аңлап алдым. Байназаров тәмам хурлыкка кала башлагач, Халикны әгъвәләгән. Башлаган эше барып чыкмаса, авторитеты бетүдән куркып, хәтта ялынудан да тайшанмаган. Саматовның колхозчыларга сүз кушуы яна аптырау тудырды. Халык икеләнә. Җибәрер иде. Саматов кирәк. Җибәрмәс иде. Каныгалар Саматовка. Ират арасыннан сөйләрдәй кеше калмагач, хатын-кыз сүз алды. Монда инде акыл түгел, йөрәк сөйли. Карасам, теге заманда каз үрдәге белән иза чиккән тол хатын Мәбинә кулларын бутый. Зирәдә кирәкмәс эш белән вакыт уздырабыз. Амбар янында ашлык кыза. Кем җавап бирә? Клевер басуларын сүрдереп бетердегез. Кем җавап бирә? Мал-туар күрмисез калды. Кем җавап бирә? Шыдаган Саматовка рәхмәт. Мин булсам күптән тилеләр йортына керер идем. Я асылнып үлгән булыр идем. Зал тып-тын булды. Нинди тәкъдим әйтәсез? Диде Тавилов. Азапламагыз Саматовны. 2 айга ял бирегез. Эшләмәде түгел эшләде. Үзе әйтеп тора авырым ди. Дөрес бит инде авыруы. Председатель башы белән уборка өстендә больниска кирип ятмас иде авырмаса. Барсын Кавказга, я Кырымга, ял итеп кайтсын да тагын эшләсен. Саматовның бездән артканы юк. Вәйт! Бу тәкъдим халыкка бик тә хуш килде. Ул тик 2 кешегә генә хуш килмәде. Берсе Байназаровка, Байназаров үтенүе белән Халикка. Байназаров халыкны үгетли хәлдән тайды. Тавилов халыкка аңлата арып бетте. Ә халык үзе акны кара дип аңлатуларыннан гаҗиз иде. Һәр 2 як инде хәлдән тайган, кичке 7ләр булып килә иде инде. Минем Санты Халигым тагын үзе торып басты. Иптәшләр, минем сезгә бер генә үтенечем бар. Азат итегез мине. Иптәшләрчә әйтәм. Сугышны буеннан буена йөреп чыктым. Сугыш биткәнгә 17 ел. Бер көндә ял иткәнем юк. Менә авыл хуҗалыгы институтын бетергән, яшь иптәш килгән, энергиясе бар, белеме бар. Аңар мин килгәндәге төсле ышанган колхоз калмый, бергә алып барырсыз. Булмый миннән. Коткарыгыз. Заманында Халикка бик нык ярдәм иткән кеше механизаторларга ашлыкны гектардан түгел, центнердан түләүгә риза булган комбайнчы Габдулла Маликов торды. Чыннан да, алҗытмый иптәшләр Саматовны. Арса да аргандыр,
Машина түгел бит, әдәм баласы. Бушатыйк эшеннән. Тик минем сүзем шул. Рәхмәтле булыйк. Хезмәт кенәгәсенә рәхмәт язып җибәрик. Райком аның кызыл билетын пычратып җибәрмәсен. Әгәр шуңа риза икән, райком секретаре Галим Саттарыч җыелыш алдында сүз бирсен. Бирми кая барала? Ипләп кенә әйтергә мәҗбүр булды секретарь. Моңарчы райкомга бар җирдә дә буйсыналар иде. Бар җирдә дә партия җитәкчелек итә. Әгәр без Саматовның партия билетына тап төшерергә уйласак, бюрода ук партиядан чыгарган булыр идек. Борчылмагыз, ул эш булмас. Инде яңа председатель мәсьәләсенә килгәндә, без сезгә начар кеше тәкъдим итмибез дип, булачак председательнең биографиясын сөйләп чыкты. Аннары колхозның төзелеш эшләренә ярдәм итәргә, нәрәттән тыш материал табып бирергә вәгъдә итте. Ниһаять, кичке 10 тулганда председатель Саматовны эшеннән азат итеп, аның урынына Куддусовны сайлап, сүлпән генә таралыштылар. Башка чакта булса, мин бу хәлгә сөенер генә идем. Иремнең председатель газаплары мәңгегә бетте. Безгә генә тишек-тышыкны томалап, ала канат булып йөрергә димәгән. Үз кайгыбызны кайгыртырга да вакыт. Әйе. Башка вакытта булса, мин нәкъ шулай уйлаган. Шулай фикер йөрткән булыр идем. Бүген мин алыштырып куйгандай үзгәргәнмен. Күңелемдә кем беләндер ут ягып кычкырышасы килү уе яши. Халыкны рәнҗеттеләр. Гадел кыланмадылар. Ул гомерендә беренче мәртәбә йомшаклык күрсәтте. Мин моңа каршы мин. Һәм мин моны болай гына калдырмаячакмын. Шөкер, миңа хәзер обком юлы таныш. Халыкны яклап, мин беренченең үзенә барырмын. Бу юлы инде мине ансат кына бурып җибәрә алмаслар. Мин үз кайгымны кайгыртып йөрмим. Халыкка белдерми генә юлга җыена башладым. Тик миннән дә өлгеррәкләр бар булып чыкты. Колхозчылар җыелыш беркетмәсен туп-туры обкомга җибәргәннәр. Шау-шулы көннән соң атна-ун көндә узмады, Халыкны Казанга чакырып алдылар. Халык авыл хуҗалыгы секретаре янына барып керә. Караса, Байназаров та шунда. Секретарь нык итеп әйтә буларга. Икегез дә дөрес эшләмәгәнсез. Сез Байназаров иптәш, колхоз җитәкчесен иң кирәк чагында эшеннән аергансыз. Халык җыеп шаулагансыз, персональ җавап бирергә туры килер. Ә сез, Халик Габдрахманович, номенклатурадагы работник. Сезне халык ихтирам иткән. Урыныгызда калырга иде. Колхозчыларны кыен хәлгә китереп куймаска иде. Конфликтны без чишкән булыр идек. Ярый. Эшләнәсе эш эшләнгән. Аны хәзер кире кайтарып булмый. Сезгә тагын Кама буендагы бер колхозны тапшырабыз. Тәҗрибәгез бар. Чыныгу алдыгыз. 1 ай ял итегез дә яңа коллективны кабул итәргә әзерләнегез. Кызыл таңга булышу шулай ук сезнең өстә кала. Шулай итеп, Саматов тагын колхозга башын китереп тыкты. Мин бу юлы гаҗәпләнмәдем.
Тик тагын авыр көннәр кичерәсебезне күз алдына китереп, аңардан сорадым. Әйт әле, Халик. Шул хәтле мыскыл иткәннән соң да ничек синең колхоздан җаның бизмәде? Ул миңа бик тә үз итеп карады. Бер кавым дәшми торгач, әйтте. Беләсеңме, Рөкыя, диде. Тормышта төрле хәл булуы мөмкин. Әгәр кешенең үзәге чын булса, ягъни чикләвекнең төшенә зыян килмәсә, ул тагын тернәкләнә, тагын яңа үсенте бирә. Син минем иң якын кешем. Минем белән бергә күп җәфалар чиккән хатыным. Яшермим синнән. Әйтәм. Үзәгемне саклыйм мин. Төшемне. Мине туктаусыз дөмбәсләп чыныктыралар. Мин бит 20 яшьтән партиядә. Һәм гел сынап киләм. Халык партия дип карый. Югарыда кем генә утырмасын, хикмәт утырышыда түгел. Фундаментта. Безнең партияның фундаменты нык. Әгәр шушы фундаментка ялгышып кына ватык кирпеч яки чирек агач эләксә, ул барыбер фундаментны үзгәртә алмый. Чөнки аны алып ташлыйлар. Халик Саматов турындагы чын хакыйкать менә шушы. Мин беренче елларны аңа кияүгә чыгуыма үкенеп, гел аерылу уе белән яшәдем. Ләкин булдыра алмадым. Мин аны түгел, ул мине үз юлы белән алып китте. Мин ул хакта бер кайчанда берәүгә дә сөйләмәм дигән идем. Еллар үтеп, Халик сүзләре дөрескә чыккач, өстәвенә 3 улымның 3-се дә әтисе юлы белән китеп баргач, сөйләргә булдым. Ул хакыйкать кешеләргә кирәк. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2010